Тиздән сугышка китеп. Сугышта үлеп калса, хәйр фатихада торыгыз. Яшек шаукымы белән мин дә начар сүзләр әйтеп ташладым. Сез дә мине гафу кыла күрегез. Диде кыз йомшара төшеп. Матур тормышлар насыйп булмаган ахры миңа. Диде егет күңелсезләнеп. Язмыштыр инде. Чыннан да йомшарды. Озын кара керфекләре шунда тамчылар пәйда булды. Алар тып-тып бәкегә тамдылар. Мәхтүрә эшен тамамлап китә башлады. Адымнарын бераз әкренәйтеп, борылып нидер әйтергә теләгән иде ул. Уеннан кайтып, адымнарын тагын да тизәйтте. Бу бәхетсезлектә аларның һәр кайсының өлеше бар. Бүген 1942 елның 4 марты. Кызым, бу язганым өчен гаеп итмә. Кем белә, икенче кайтуыңа мине инде сугышка алган булырлар инде. Бу әйберләрне әйтәлмичә калды. Көнешкә булмас. Ышанам. Эшемдә бар да яхшы булды. Фәкать сине дә шикләп узмас. Акыллы, зихинле, тәүфиклы, бик тә тырыш кыз булып үсте. Шуңа сөенәм. Кызым Зөләйха, авыр вакытларда каушап калма. Иң элек һәр көнне һәр нәрсәне сынап карарга кирәк. Бер алдыңа, иш артыңа кара. Юк барны уйлап, үзеңне йончытма. Вакытында уйна, вакытында көл. Иптәшләреңә йомшак эндәш. Аларга файдалы киңәш бирергә онытма. Кирәгенчә әйберләреңне сакла. Кирәгенчә тот. Авырлыкка юлыксаң, сиңа берәү дә килеп ярдәм итмәс. Кешеләргә ышан, әмма сак бул. Саксызлык начар хәлгә китерә. Хуш кызым, сау бул. Исән-имин генә йөреп кайт. Душманнарың көйенсен, дусларың сөйенсен. Иң изге теләкләр белән, әтием. Hayırlı kış, исәнсез. Hürmetli тамашачылар, кадерле якташлар, мөслимлеләр, җирлек без кунаклары. Бүген районыбызда олы бәйрәм, зур тантана. Республикабызның, татар дөньясының олпат язучылары, күренекле шәхесләре мөслимдә безнең арада. Бүген без алар белән әдәбият һәм сәнгать кичәсендә очрашабыз. Аларның чыгышлары аша татар әдәбиятының һәм сәнгатенең нечкәлекләрен, туган телебезнең, милләтебезнең әһәмиятен, кирәклеген тагын бер тапкыр күңелебезгә салырбыз. Күңелле ял итәрбез, рухыбызны баетырбыз. Кичәбезне якташыбыз Зариф Мөэминовның әсәрләреннән өзекләр белән башлау юкка түгел. Бу елны әкиятче бабабыз тууга 130 ел тулды. 2023 ел мөслимлеләр өчен тагын бер истәлекле дата белән бәйле. Күренекле язучы якташыбыз Флюс Латифи тууына 80 ел. Бүген әлеге ике шәхсебез турында истәлекләр барларбыз. Шакыруны кабул итеп очрашуга килгән һәрбер кунагыбызга без тирән рәхмәтле. Чөнки алар һәммәсе туган телебез өчен борчылалар, милләтебезне саклап калу өчен армый-талмый хезмәт куялар. Рәхмәт.
Кадерле райондашларым, без бүген бик бәхетлеләр. Чөнки 20дән артык язучы җәмгыятебезнең күренекле шәхесләрен бер юлы, бер сәхнәдән күрү зур бәхет. Кичә безне ачу өчен Мөслим муниципаль район башлыгы Альберт Роберт улы Хуҗин һәм шагыйрә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Һади Такташ исемендәге әдәби премия лауреаты, Татарстан Язучылар берлеге рәисе урынбасары Илсия Вазир кызы Эксановна дәшәбез. Рәхмәт итегез. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле райондашлар. Илгәр әйткән сыман безнең чынлыкта бүген зур бәйрәм. Без инде менә пандемия аркасында әзрәк менә традициягә әйләнеп килгән мондый очрашуларны үткәрмәгән идек 2 ел. Соңгы тапкыр 20нче елда үткәргән булдык. Инде менә 3нче ел үтеп барадыр. Бу ел инде без бу традицияны башлап җибәрергә дип уйладык. Яңадан ник без аны башлыйбыз? Чөнки безнең район өчен, Мөслим өчен бу бик якын тема. Чөнки без үзебезнең язучыларыбыз белән шуннак торып горурланабыз, горурланырлык безнең үзебезнең шундый ниләр дә бар, аның сәбәпләре дә бар. Без инде һәр вакыт үзебезнең язучыларыбыз белән бергә эшлибез. Нинди генә чара үтмәсен, барыбыз күреп торасыз, балалар белән очрашума, районга кунаклар киләме, ләкин башка нинди бәйрәмнәр 9нчы маймы, башка бәйрәмме, яңа елмы, без һәр вакыт инде алар белән берлектә, алар бөтен чарада катнашалар. Безгә үзләренең инде уй фикерләрен җиткереп торалар. Шуңа күрә без чынлыкта бу белән горурланабыз. Инде безнең районда менә шулай 20дән артык зур шәхес килеп, менә матур чаралар үткәрдек бүген. Шулай бит инде Илмә Тактайлы булымы, инде зияратларга да барып килделәр язучыларыбыз. Иртәгә иң мөһиме инде балалар белән очрашулар булачак, мастер-класслар булачак. Шуңа күрә бу чара biz аны тагын да инде киләчәктә карабыз, ничек тагын да матуррак итеп, тагын да файдалырак итеп үткәрә торган итеп. Шуңа күрә менә бик барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Залыбыз тулы бүген. Бу бик күңелле. Шуңа күрә матур итеп менә шул чараларны үткәреп җибәрик. Бергәләп инде татар әдәбияты, татар сәнгате, безнең татар телебез менә шундый чаралар аны саклауның бер сәбәпчесе булып торыр. Барыгызны да шул бәйрәм белән тәбрик итәм. Хәерле кич, мөхтәрәм мөслимлеләр. Чынлыкта бүген без бик матур традициябызны дәвам итеп, Мөслим җирендә әдәбият, сәнгать көннәренә җыелдык. Бүгенге шундый шартларда бу чараны үткәрергә мөмкинлек тапкан мөслимләргә, мөслим җитәкчелегенә, район җитәкчелегенә бик зур рәхмәт. Һәм Татарстан Язучылар берлеге исеменнән аның рәисе, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рафаэль улы Зайдуллин исеменнән сезне әлеге матур чара белән котлыйм, сәламлыйм. Зайдуллин үзе бик килергә теләгән иде Мөслим җиренә, ләкин ул эш сәфәре белән Алтай җиренә китте. Менә әле генә алар самолет белән кайтып төштеләр һәм самолеттан төшүгә ул иң беренче шылтыратып, сезнең анда ничек Мөслимдә, кайларда булдыгыз, кемнәр белән очраштыгыз дип бик кызыксынды һәм үзенең сәламнәрен җиткерде. Без чынлыкта бүген инде Мөслимгә кунак булып түгел, үзебезнең якын дусларыбыз белән очрашуга килгән, кадерле кешеләр итеп үзебезне хис иттек. Чөнки беренчедән менә монда сезнең Мөслимдә яшәп, бер кайда да китмичә, үзенең шушы Мөслим җирендә яшәп, безнең чорыбызның сүрәтен тудыра алган, әдәбиятта безнең чорыбызның сүрәтен тудырган зур язучы, халык язучысы Фуат Абдусадриев бар. Аны biz аның белән очраштык. Аннан безгә шаулылар, бакшылар, шулай ук сезнең якташыгыз, безнең Татарстан Язучылар берлеге рәисенең урынбасары Факил абый Сафин.
Tağın Kazan'dan sizin yaktашlarınız kildi, olarının da səhnəyə çıгарırlar, öyle olarını siz görürsünüz. Kıskası Müslim jiri Tatar edebiyatına, Tatar sanatına bik zor talantlar bergen tübet. Hem olarının indi isen sağlarımında kildi. Biz bugün biz koyşanın öyle bizden orada bulgan Zülfiye tabilarını, Nayis Gamberlerini, Haras Ayuplarını iske düşürüp onların ziratların, kabirlerin zirat kıldık. Hem bik küp hatireler көңелдә кузгалды. Бик булкынландыргыч мизгелләр кичерде. Алар белән яңадан очрашкан кебек булдык. Аларга булган менә бу җирдә ихтибар, туган җирендә аларны шундый зурлау, ул шулкадәр безнең йөрәкләребезгә сарымай булып ятты. Чөнки мөслимләр менә шулай итеп үзләренең шәхесләрен зурлау аркылы үзләрен зурлыйлар, үзләрен зур итеп күрсәтә беләләр дөньяга. Bugün Nayis abıga, Nayis Gamberge tuğan negizinde ilme takta açıldı. Etkenimşe onların kabirlerin ziyaret ettik. Hem andağı tertip, şistalık, onların koravlı turuları, onlar bizden bik nıqsiyindirdi. Şimdi zor şahıslar bilgen, hem şahıslarının kaderini bilgen müslimlerge bik zor rahmet. Zor rahmet. Урыннарыбызга затабыз айышынан да хөрмәтле тамашачылар, кадерле кунакларыбыз белән без инде кичә дәвамында танышырбыз, аларны сәхнәгә чакырырбыз, иҗатлары белән танышырбыз. Хәзергә музыкаль сәламебезне кабул итеп алыгыз. Сәхнәбез түрендә күп санлы республика күләм конкурс фестивальләр лауреаты булган Мизгел био ансамбле Зәңгәр күз.
Әкиятче бабай исеме белән танылган Әхмәт Зариф, Әхмәт Латыйф улы Мөэминов Мөслим районы Октябрь авылында 1893 елда туган фольклорчы мөгаллим. Гомере буе татар халык авызы иҗатын өйрәнгән, җинаган, туплаган, җае чыккан саен Казанга тел, әдәбият һәм тарих институтына җибәргән. Истәлекләргә караганда ул бик абруйлы кеше булган. Аның Маҗара дип исемләнгән бердән-бер китабы бүгенге көндә безнең кулга килеп эләгүе үзе бер мөгъҗиза. Һәм шушы китапны нәшер итүдә зур хезмәт куйган якташларыбызны без хәзер сәхнәбез түренә дәшәбез. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты, Татарстан мәдәният министрлыгы һәм язучылар берлегенең Гаяз Исхакый, Абдулла Алиш, Шәйхиманнур, Илдар Юзеев исемендәге әдәби премиялар лауреаты, Россия язучылар берлегенең Александр Грибоедов исемендәге премия лауреаты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Бөтендөнья татар конгрессының Яр-Чаллы җирле оешмасы рәисе, Мөслим муниципаль районының мактаулы гражданина Факил Сафин һәм шагыйрь Абдулла Алиш Сәҗдә Сөләйманов исемендәге бүләкләр иясе, халык мәгърифәт мишеге, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, атказанган укытучысы, Мөслим районының мактаулы гражданина Мөҗәһид Әхмәтҗановны без зур хөрмәт белән сәхнәгә дәшәбез. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле якташларыбыз, сезне тагын бер кат ихластан сәламлыйбыз. Инде Маҗара китабының дөнья күрү тарихы белән уртаклашсагыз иде. Рәхмәт итеп сезне сезгә бирәбез. Исәмез, хөрмәтле якташлар. Җәйт Саид улына әйтәм, син беренче сөйләде. Син узып булмый инде. Әйтәм, син бәк узап килде. Әйдә, шуны син беренче тапкыр сөйләде. Шуннан да бик күңелле очрашу һәм бик күңелле чаралар безнең рухи тормышыбыз өчен, Татарстанның рухи тормышы өчен, районның рухи тормышы өчен. Альберт Робертовичның шушы вакыйгаларга, шушы ике зур әдипнең юбилей елларына игътибар итүе, чөнки моннан әйтүчеләр булганы, аларны бит ишетүчеләр сирәк була. Менә Альберт Робертович инде районның башлыгы менә шушы чаралар турында ишетү белән шундук менә шушы кичәне шушы чараларны оештыру эшенә кереште үзенең командасы белән һәм гаҗәеп зур эшләр эшләнгән. Ул бит чыннан да шәхесләребезне зурлау, район халкын зурлау, үзеңне хөрмәт итү, райондагы һәр кешене хөрмәт итү һәм аның әлбәттә нашу район халкына тәэсире уңай йогынтысы бар. Инде Зарифага Мөэминов турында, аның инде метрик книгаларындагы ул турында язмаларында таптык. Әхмәт Зариф дип язылган, инде безнең якта бит инде З хәрефе юк. Әхмәт Зариф. Һәм инде үзе чыннан да мөгъҗиза, сез инде яхшы беләсез. Ул инде штурмада аунап яткан, bir капчыкта яткан кулъязмалар. Бәхеткә каршы ул кулъязмаларны Сәрвәр бабай, Теләнче дигән авылда бит инде Теләнче, Бәкәбез авыллары, Сөякәй авыллары райондагы иң борынгы авыллар. Теләнче инде ул шул урынга килеп утырган мөхтәрәм затларның теләп утыра торган җире башка якын тирәгә хәйр дугада булып, суфичылык белән шөгыльләнгән. Бәкәбез инде ул. Бәк абыз дигән сүздән, бәк инде ру башы, нәсел башы, абыз инде мулла, менә бәк абыз дигән кешедән Бәкәбез дигән авыл барлыкка килгән. Ул 1656 елларда, менә Әмәкәй 1687, инде Теләнче авылы шулай 1650 елларда тарихта күренә. Менә шушы борынгы авылдар, шушы борынгы төбәктә, Калмия буйларында Әхмәт Зариф бабай язганча инде хәйрче бер төбәктә, чөнки куллык килгән кешеләр инде аны
Orşayaklarından, Kozan ortlarından, kile türlü tarihi vakıyalar arkasında mine şulay kichkine yıllar boylarına kelip oturgan, bu dünyaları köte başlayan kişiler hem mine şu Dilenşe oğlunda indi Ahmet Tarif degen babay bik yaşlı indi, bik dur. Turmuş yolu ötken, birinci bütün dünya soğuşunda katlaşkan, 10. medreseler tamamlagan, halfe bulgan, 1902 yılda başlangan medrese reformalarında katlaşıp, bizim Kubek medresesinde şu reformalarda kirtip jibergen kişi, ondan deri sorulga tilep, 100'er kişi akram şokmağış, 50 koysa minzele, eğer jiyoklarına kelip okuy başlagan, ürünetli bir menrifetçi bulup gitken babay, hemen de birinci bütün dünya soğuşunda başlangaç, onu en birisilerden bulup soğuş kalacı verirler. Hem olanda esirlikке düşüp, Avstriya, Vengriya imperiyası şurlanda, Bosniya'nda Hesnek dibes, İtalya şekindeki vulkanlar atıp yatatıran yerlerde bulup büyük zor turmuş mektebi ağırlıklar geçirip, üzerine şol bilimligi, zidekli arkasında isyan kalıp, yanadan grajdanlar soğuşu şurunda koyup gitip, grajdanlar soğuşuna katlaşıp, yanadan şuşu Akbuya avullarında, Müslim tüveginde, Norat aslında, Boyuk'ta, yana seferde mektepler açıp, trençeler mektepler açıp, okutup, mügallim bulup, hem şu hatta galimler bile tanışıp gitip, folklor jiyip, edebi eserler yazıp, Kozan bilen, Ufa galimleri bilen ilimtede turup, zor bir ilim mektebde tutulgan kişi bizim tüvekte. Hem onun kul yazmaları bolgan, ul tiginde mında jiberip durgan, hem belekin olar nindidir sebepler arkasında basılmagan, biz onun ne için basılmagan şomalıyız indi, çünkü uzun yazgan. Bu benim yazmalarını edebi yaktan tüzük etip bitnat işlerine gerektigen. Onda vakıyalar var, süjet var, onda bit batur şağıştırılar, bit batur tabiat görüşler, lirik şiirişler, edebi eserge bağlışlı, hem maksat kayraşlı, bit matur, mantık kayraşlı evirler var. Elbette ki onların edebiyattan tüzetesi var. Lakin onun en ağırı bizim için onlar Recep grafiksinde yazılanlar. Hem Ekser abi koluna kelibilirken, Ekser abi indi biz adaydı bilgili, şahsı bir şulay yok indi. Ekser abi niçiktir ömrünün bir sırada bular bitindi kola deyip ona mücahit rahit oluna getirgen. Bizden göz aydı şimdi Kozan Devlet Üniversitesi'nde Recep grafiksinde Lenapa'da okuyan kişi bitindi mi? Mustafa Numan'da okuyan kişi hem ulanı o bir kıymış. Garip grafiksinde bir grafikten ikisi grafika eğitim geçirip duruyor. Ulanı köçirgeç, burası indi edebiyattan da işkörte olgan bulur idi. Vakıtı zitmegen, orap gitkendir indi. Zor iş bitul min bitli kul yazmağına garip grafiksinden köçirip çıkıp mina bir özel ettiğinde fakir simanı korap çağılmaysan mı edebiyattan işkörtelmişsin dedi. Şimdi bana karşı kelip ulatırgan kaltı çünkü bu bir kızıklayı biriydi, kızısına turgan, yalan şundan da okuy başlagan şulay ekendi oğnaşıldı da, bana edebiyattan tüzük etip, avtorun fikirlerine, onun şu tasvirinde, stiline hilaf getirmesine tırışıp, işlep çıktım. Uzağırak buldu bilgili, indi Cahit Zahit ola, şaltıratıp da soruyu, yani işçisin nasıl deyip de, bu işçisin mi deyip sorağa şimdi men, daha oturga şey başlayıp, bu edip getirip çağırdı. Onlar indi, kitap edip işler, yoğadan indi, bastırıp çağırga indi bunda, Ramil Hamzoviç bitindi, Mullin, kotlaşıp gitti, o indi Rafael Süleyman Yunusov bilen söyleşken, Rafael Süleyman şimdi, meni bu kul yazmaga şokırdı,
Мен аңа мұны тұрда яқшылап сөйлешті, оңнаттым, көрсеттім. Мұның шыннан да біздің отар әдебиеті үшін, мүслим жерлігі үшін ғажайып, қызықлы бір факт екенлігін астарға тұрып келді. Біреуде биттік тұрғанын оқша шығарып соласы келмей. Рафай Сулейманович оңнады, оқшаны типографияға көшірді. Солай етіп, біздің Ахмет Тариф оғаның китабы Мажара исімді басылып шықты. Оның қатты рәсімлерін табырға керек еді. Портрет формасында рәсімін бұлдырға керек еді. Біздің Көміш Құмрау редакциясында Фаил Ислам, оны енді сол болған шөурелігіне фотолардан реконструкция деп аталайды, реконструкция іштеді. Hem ol, buna indi Ahmet Tarif oğanın portreti bulup, hazır yaşay. Buna bir soru Ahmet eteminde Mücahit Zahit Şuluna şundan da ona şu bizim grafika küçükler için, şu zor ağır işini boşkarıp çıkan için. Buna soru Ahmet Ziyaret Kakrem, Oktyabırga, Fadırbetin Tileşoğlu Oktyabırga batala. Her vakit kabride boram, Ahmet Zarif babayınam, dualar kılam. Hem en suyunuşçusu, bu kabir her vakit kora oldu. Çünkü onun unutları yaşay, bu tübekte onlar onu korap duralar. Hazır indi buna yol artıp da jibergenler. Kimler yol artıp gayırdemikken, olarlar daha da zor rahmet. Şundan da Müslüm tüve üçün, bizim edebiyatımız üçün bir gerekli iş. Endi leyip yoran bizim yoktaşımız bularak, bizim Miraç Jurnalında şulay Ahmet Zarif babayının eserlerini bastırıp çağırıp, onu propagandalauga zor ülüş kırttı. Yani nindedir bir komanda barlıkka keldi. Bu komandaga biz rahmet ederiz. Sizge söz. Bundan bir 7-8 yıl ilk turuşta martalar bilen meşgul olup yatkan vakitte bik matur günde benim yanга benim köptengi tanışım Ahsan Amirovich kelip kirdi. Kolunda bik zor türgek. Nerse indi bu men aytam, nik keldim ekan endi işten gana oylap koyam. Başıp jiberdi de Sena benim bik ulu bir buruşum var edim. Mine şuşu kitapını sen nişipte bulsa özümüzün Rus grafikasına köşire almasın eken. Karasam bu 1000 bitke yakın Garip grafikası bilen yazılgan kağızlardan işlengen topaslanıp bitken kağız türgögü. Vaqıda aytam benim endi köptenden beri bu iş bilen şug'ullanganim yok aslında. Lakin qoldirib turibmiz hali. Belki bir iki betim bo'lsa da o'qib bo'lar. Bu meni qoldirib ketdi. Ul qoldirib Qaramalı oğluna da jitmegendir. Men şu kitapka tutundum. Onun bu şirikleri bilen tanışırga tırıştım. Okurga tırışan bitin. Nişikte bulsa özümün bilen hünerimni yanartasım kile. Küzdü vakitleri jitti. Men kitapını kompüter aşağı ötkerip onda yazıp baram endi özüm okuyayım. Bilgen kadar cümlelerini, sözlerini düşürüp kaldırmasına tırışıp, bütün üstün okurga tırışıp, yazıp baram. Hem küzge bu kitap ezir buldu. Kitap ezir, lakin elbet anı qarab çıkarma gerek. Redaksiyalarga gerek. Muakabattan köp mükiş sarf eterge. Mınsın, indi öyle turgansızdır özünüz. Müracaat ettim. Vakil Minahmetov çıkan. Ol bir ninde karşılık ko'rsatmasa bu işe yarar qarab qararız.
тырышып карарбыз диде инде. Чөнки үзебезнең якташ кешебез бит инде. Минем бу кеше турында бөтенләй диярлек белгәнем юк иде. Шушы китапны укып бетергәнчтен укый, ана аның нинди олы шәхес икәнлеге турында мин аңладым, төшендем. Бу узак еллар буе үзебезнең Татарстаныбыздан чыккан бик олы галимнәрнең, фольклорчы галимнәрнең берсе икән. Ул Хамид Ярмиләр белән язышып торган, Башкортстан галимнәре белән язышып торган, үзенең фольклор әсәрләрен җибәргән, алардан хатлар алган. Һәм моңа бирелгән бәһә дә аның хатларыннан күренгәнчә бик олы. Ярар, вакил алып китте китапны һәм алганын инде сөйләде. Китап хәрәкәткә килде. Күпмедер вакыттан соң китап басылып чыкты. Минем бәхеткә каршы. Аның ишкәлекләре бар инде, аларны сөйләп тормыйм вакытларында. Шуннан соң китап басылып чыккач, күпмедер вакыт бу китап мәсьәләсендә инде газета, журналлар үзләренең сүзләрен әйттеләр, пропагандаладылар бу әйберне. Һәм мин үзебезнең музейлар белән, үзебезнең дәге оешмалар белән элемтәгә кереп, шушы китапларны аларга бүләк иткәчтен, бу автор турында миңа өстәмә мәгълүмат барлыгын хәбәр иттеләр. Аның шигырьләр җыентыгы табылды. Шулай ук гарәп графикасы белән язылган. Мин бу китапны да алып кайттым, һәм 1-2 ел булса кирәк миндә торды. Мин аны шулай ук татар графикасына, рус графикасына тәрҗемә иттем. Ул китап шулай ук басылып чыкты, һәм мин бу китапларны үзебезнең оешмаларга, тиешле булган кешеләргә шулай ук бирдем. Рәхмәт шушы китап өстендә эшләгән халкыбызга, Октябрь авылы кешеләренә, яшьләргә, өлкәннәргә, аларның туганнарына. Алар бик игътибарлы булдылар бу мәсьәләдә. Һәм минем белән дә, башкалар белән дә һәр вакытта да элемтәдә торып, үзләренең тиешле сүзләрен әйттеләр, эшләрен башкардылар. Менә шул бүгенге көндә Зариф аганың без зиратында инде берничә мәртәбә булдык. Зират андагы каберлекләр юл буенда гына бик матур сыйфатта чистартылган, әзерләнгән, эшләнгән һәм гомумән теләсә нинди кунакны җәлеп итәрлек булып әзерләнгән. Мондый каберлеге булган авылдашларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Киләчәктә мондый Зариф Мөэминов кебек шәхесләргә безнең районыбызда гына түгел, бөтен республикада тиешле урын бирелер, игътибар ителер дигән уй алда миндә шулай булсын иде киләчәктә дә. Мондый кешеләр бер кайчанда онытылмасын иде. Менә алар бит вакытлар үткәчтен барыбер калкып чыгалар, үзләренең кем икәнлекләрен күрсәтәләр, нәрсә икәнлекләрен күрсәтәләр. Бу безнең барысы да безнең байлыгыбыз. Рәхмәт сезгә. Менә бүген чакыруыгызга да халкыбызны тагын бер тапкыр шушы китап белән, шушы әсәр белән biz tanıştırdık. Kitap күтәрелгән сәхнәгә якташларыбызга җиткерер әдәби күчтәнәшегез бармы? Соңракмы? Яхшы, бик зур рәхмәт. Инде милләтебез алдында башкарган, бәяләп бетергесез зур хезмәтегез өчен ихласын рәхмәт әйтәбез сезгә, якташларыбыз. Зариф бабай каршыгы Шәмси Камал белән 3 егет үстергәннәр. Улы Хади Бөек Ватан сугышында һәлак булган. Уртанчысы Сәгыйд озак еллар колхозда хисапчы хезмәтен башкарган. Төпчекләре Нәкый абыйның кулыннан килмәгән эше булмаган. Бүгенге көндә улда Зариф аганың оныклары яши, һәм инде бүгенге көндә туганнар шулай катнашалар безнең чарада. Зур хөрмәт белән сәхнәгә
Зариф Оғаның ұнығы Марат әфәндінің тұрмыш иптәше Альфира ханым, шулай ук Олмазия ханым һәм октябрь авыл җирлеге башлыгы Илгиз Маһирҗан улын чакырабыз. Рәхим итегез. Рәхим итегез, хөрмәтле кунаклар. Сезне сәхнәгә дәшәбез. Тамашачыларга, бергә җыелган якташларыбызга, кунакларыбызга җиткерер фикерләрегез бардыр. Hazırlık tamaşaçıları men Olmadiya apam bolamın. Men Ahmadrek babayına hürmet ettim. O meni hürmet etti, yol attı. Men ana soňgy yola öýdek edip uzattım. Ahmet Baýyna da Allah'a şükür men ana bir kanagat boldy, kanagat boldy. Allah'a şükür. Fikrleriniz bolsa rәхим итегез. Мен инде килен кишерен Bayda uşa kişeni uyuşturgan üçün, şuşa bizim babayını zorlaganları üçün, kitapların çağırgan, uyuşturup çağırgan bütün yazıcılarga, bütün kilgen konaklarga, tamaşaçılarga bir sürü rahmet. Hayırlı kiş, hamma bizga. Men ikiyatchi babayning eng kichkina 13 kisi bilan. Birinchidan bizni hurmatlab, ham menim o'zim bilmasam da ko'rmagan babamni shulay zo'rlab ham hurmatlab yiroq orollarni yaqin etib qaytgan hamma barcha yozuvchilarimizga ham Bikrakda Fakila abiga, Mujahid abiga bek zo'r rahmatimni bildiraman. Shulay bugun avulda bek Yati şora o'tkazildi. Shulay bu shorani o'tkazganlar uchun Ilgizga ham o'zimizning Ol Soveti sekretari Gulnozga bek zo'r rahmatimizni yetkazamiz. Kelajakda hammamizga salomatlik, ishlarida zo'r o'ngishlarga erishishga, ham shulay babamning qabrligida o'qilgan ulu o'g'lim тоже o'qidi. Dualarını kişileri taralgandan soňga kalıp uzoq etipine onun kabrinde dualarını okudu. O dualar babamın ruhuna barıp erişseydi. Bir zor rahmet hammamizga. Tağı bir zor rahmetimni aytasim kelar şuşa babamның, abiyning, merhum etiyning qabrliklarini яңартқан үшін ауылда яшәгән Илфак абыйыма бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Хәерле кич. Хөрмәтле инде безнең районыбызга килгән мөхтәрәм язучылар берлеге вәкилләре, районыбыз җитәкчелеге. Шуннан да безнең инде җирлектә менә шушы 10 ел эчендә ике зур вакыйга үтте. Инде аның беренчесе моннан 10 ел элек Зариф бабайның 120 еллыгы һәм бүген менә 130 еллыгы зурлап бу инде район күләмендә генә түгел, республика күләм билгеләп үтелде дип без горурланып әйтә алабыз. Шуннан да бу безнең өчен горурлык, безнең җирлек өчен горурлык. Инде Зариф бабайның нәсел дәвамчылары өчен зур горурлык, аларның туганнары өчен горурлык. Һәм гомумән район халкы өчен горурлык, чөнки бу инде республика күләмендә безнең бәләкәй генә җирлектән октябрь авылыннан чыккан һәм инде шушы елларга хәтле аның хезмәте билгеле булмыйча төрле сәбәпләр аркасында инде яткан әкиятче бабайның 'Танылуы һәр хәлдә барыбыз өчен дә зур горурлык.
halde biz indi Октябрь җирле менә аның инде оныклары киленне Алмазия апа зур рәхмәтләрен җиткерде. Biz инде барлык Октябрь җирле халкы исеменнән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шушы хезмәтләргә үзләренең бәяләп бетергесез хезмәтләрен куйган Факил абыйга, Мөҗахит абыйга һәм инде безнең авылдашыбыз булган, инде вакыйлыкта булган Шәрипов Әхсән абыйыбызга зур рәхмәтләребезне юллыйбыз. Шуннан да бу хезмәтне шушы дәрәҗәдә бастырып чыгару инде зур хезмәт. Ул инде Зариф бабайның үзенең хыялы, үзенең теләге тормышка ашкан. Аны инде Факил абый үзенең китабында, шушы китапта әйтә. Ул инде аны теләгән, васыят иткән. Һәм инде ул Аллаһның насыйп итүе белән кабул булган. Һәм аның теләкләре тормышка ашкан. Аны менә әйтеп үткәнчә, аны ныклап эшкәртеп, шушы матур китап барлык кешегә аңлаешлы итеп, аны укый башласаң, аерылып булмаслык китап итеп өлгертеп җиткергәннәр. Без һәрхәлдә бөтен җирле халк исеменнән аларга зур рәхмәтле, аларның шушы иҗади хезмәте зур булуын теләп, һәм инде киләчәкләрдә зур уңышлар теләп калабыз. Sizə rəhmət fikirləriniz üçün Allah'ın sizə güzəllədən yorumlarınızı uzatırız. Macera kitabında Zarif Müminov tarafından Dil, Edebiyat һәм Tarih İnstitutuna тапшырылган һәм төрле җыентыкларда басылып чыккан әкиятләр, бәйетләр урын алган. Әлеге төр халык авыз иҗатында иң беренче чиратта тәрбияви мәгънә салынган. Тәрбия дигәч, иң беренче күз алдына әлбәттә хатын-кыз образы килә. Чарабызда катнашкан бер төркем гүзәл затларыбызны сәхнәгә дәшәсе килә. Якташыбыз шагыйрә, бик күп җырлар авторы, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби бүләк иясе, Мөслим муниципаль районының мактаулы гражданины Шәмсия ханым Җиһангирова, якташ язучыбыз, халык мәгърифәт мөхбире Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби бүләк иясе, Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре Роза ханым Хәбибуллина, шагыйрә, Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре Рафаэль Тәфәтуллин һәм Саҗидә Сөләйманова, Кояш Сембикова исемендәге премияләр иясе, Әлмәт язучылар оешмасы администраторы Миңзифа ханым Әхмәтшина, шагыйрә, балалар язучысы, тәрҗемәче, Күңел радиосы хәбәрчесе, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Саҗидә Сөләйманова һәм Илдар Юзеев исемендәге әдәби бүләкләр иясе Әлфия ханым Сиддыйкова. Зур хөрмәт белән сезне сәхнәгә дәшәбез. Рәхмәт итегез, хөрмәтле ханымнар. Инде бирегә җыелган тамашачыларга җиткерер фикерләрегез һәм әзерләп алып килгән бүләкләрегез, шигырьләрегез дә бар. Бик тыңлап бетербез. Рәхмәт итегез. Иң беренче итеп Татарстан Язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге җитәкчесе Рәфкать Ширияздан улы Шаһиевтан Әлмәт язучыларыннан кайнар сәламемне җиткерәм. Кабул итеп алыгыз. Һәм беренче сүз бирсәләр дә мин сәхнәгә Альберт Робертовичны чакырам. Кичкенә генә бүләгем бар. Әлмәттә Рухият фондында бик матур санлы китаплар чыга. Сүземне озак итмичә генә шушы бүләгемне тапшырам. Бик матур китаплар. Менә Акмулла һәм башка китаплар. Монысы үзем ясаган диске. Менә сезгә истәлегем. Истәлеккә фотография чигәләр. Okuysa kitaplar bular tag'in. Xayrli kech, hurmatli millatdoshlar, rahmat mana shunday zo'r bayram uchun ketganlarni zo'rlaganimiz, isimlarni borlaganimiz uchun. Biz dunyoga yo'qqa kelmaganmiz. Biz tomchilar
мәңгіліктен тамған. Біз бұлыттан түгел, үзілген біз, инеш бұйларында өскен толдан. Толға құнған сандуғашның мұңа, жырлар бұлып бізнен жанға көшкен. Көңел қылларына юлдыз жиле, сибілгендір түнгі сірлі көктен. Суғарабыз мұңға назға сусап, жылы күтіп барған көп жанларны. Бізден сыңда мәңгіліктен тамған, тамшы бізер яқты ал таңларны. Илләрібіз имен болсын, көркем ғамәлләрібіз давамлы болсын. Рахмет. Хайырлы кеш, қадірлі ғазиз яқташларым. Мен мақсус мына алар алдан сөйлесін дедім, çünkü біздің ішімізге вақыт шақты көп берілген болғандыр. Ол менің файдаға қалды. Менің сөз ұзаққа кету бар. Мен сізді залға чария рұқсат. Müslim indi. Үз-өзіңні әлі кімге хит қойма. Кім нешіктір, білмем. Ләкин менің жанымның яртысы шушында, Müslimде. Мен әр шақ Müslim'e яратып, ғұрырланып қайтам. Бұл сөзлерде hiç de көпшілік yok. Енді міне біз Zarif Mu'minov'ны еске алдық. Өзіміздің бүйік шәхісіміз барлығын білдік. Бұл біздің районымыз жетекшілігінің, мен яқташларымның бик зор хизметі, çünkü әлі яқынырақ шырларда өлген кішілеріне де, мәрхум болған кішілеріне де бик тез ұнытыла. Егер де исән кішілер оларды зор айтмаса, біз аны бик яхшы аңлап тұрабыз. Һәм монда Флүс абый Латифиның туына 80 ел тулу турында әйтеп үтелде. Мен Флүс абый турында һеч кемгә дә берничә сүз әйтмеші булдыра алмыйм. Çünkü минем якташларымның, мөслимнәрнең нинди улы жанлы, нинди тыйнак, акыллы кешеләр булуын мен Флүс абый аша таныдым. Ни өчен? Мен Казанның 10-нчы интернат мәктәбендә укыганда, алар Рәшит Әхмәтҗанов белән Флүс Латипов безгә университет студентлары практикага килделәр, педагогик практикага. Һәм безнең класста, безнең сыйныфта Флүс абый дәресләр бирде. Һәм шунысын әйтергә кирәк, Флүс абыйның сүзе аша, ул тегәү син бит безнеке, мөслимнеке. Мен инде мөслимгә, безнең мөслимне күрмичә үлеп киткән авылдашлар бик күп булды безнең. Чөнки Бакалы 12 генә чакрым, мөслим 30 чакрымга якын. Мөслимне мен инде теге горурланып, мен мөслимнеке дип әйтергә, мөслимне барып күргән кеше түгел идем Казанга киткәнче. Менә шуңа Флүс абый аша мен якташларымны яратырга, туган ягымның гүзәллеген танырга өйрәндем. Һәм шунысы да бар, ул инде студент булса да радиода эшләйде. Һәм бездә дәресләр укыта, һәм йөгереп килә иде. Безнең самоподготовка дигән инде дәрестән соң класска кирип шулай дәресләр әзерләйдек. Шул вакытта ул йөгереп килеп җитә иде тагын. Һәм күтәреп килә иде зур магнитофон. Анда ул Флора Сулейманова язмаларын, чөнки радиода эшләп йөри бит әле студент булса да. Флора Сулеймановаларны без шуның аша Флүс абый аша таныдык. Миңа насип булды Флүс абыйны соңгы юлга озатырга, җәсәден җиргә индерергә да катнашырга, шулай Харрас абыйга да катнашырга туры килде. Бүген инде аларның рухлары шат булгандыр. Флүс абыйның рухын иртәгә шатландырырбыз дип уйлыйм, чөнки зиярат кылачакбыз. Һәм сүземне бик озакка сузмыйча бер шигырь укымыйча булмас. Аңламаслар мине. Аңлар бары үзе бу хәлләрне кичергән. Ниша тапкыр байыгыма кирми, мин борылып киттем мөслимнән. Элек булса, әнкәм исән чакта шундый гамәл эшләр идемме? Байыгыма кайтып тормый гына кире борылып китәр идемме? Туган нигез дә бар, йортта исән, каралты куралар, абзары, бәрәңге бакчасы, су буйлары, газиз әнкәм менә юк бары. Намазлыгы, тәсбихы, Коръәне, әнкәйне юксына һәммәсе.
тик бер генә тапкыр урамнарда күренеп китсә иде гәүдәсе. Эх, исән булсамы, 7 төндә юллар сабып кайтыр идемләр. Һава ярып килгәнемнән тоеп, йөгереп чыгар иде үзе дә. Сарылыр иде килеп иңнәремә, бәбекәем, кайттыңмы диеп, синең өчен генә сакладым дип, куяр иде тәм-томын иеп. Ул бит фанидагы бар гомерен балаларым дип яшәде. Күпме ялварсам да кайтмас икән, зиратларда ята җәсәде. Кичерегез мине, авылдашлар, җаным бизмәсә дә, һичсездән бүген тагын байыгыма керми, мин борылып китәм Мөслимә. Тамашачыларыбыз, енді исемлекне укыганда Разы ханымны атаган идек. Разы ханым безнең белән бүген биредә залда әйдәгез әле аңа да җылы алкышларыбыз аша сәламнарыбызны юллыйк. Сезне арабызда күрүебезгә без бик шатбыз. Зур рәхмәт. Әдәбият сәнгать кичәсен моңлы сандугачыбыз күп санлы конкурс фестивальләр лауреаты Гүзәл Михаҗева дәвам итә. Шәмсия Җиһангирова сүзләренә Мурат Гайсин иҗат иткән җыр. Сайра Тургай. Шымырт куаклары шау шешектә шакта. Ак буендагы Мөслим авылы ак күбеккә батканда яктырып утырган көннәрдә 1943 елның 3нче июнендә әдәбият һәм сәнгать дөньясына флюс латифи буларак танылачак райондашыбыз аваз сала. Әйе, бу елны без аның 80 еллыгын билгеләп үтәбез.
Әсәрләрендә кеше исемен йөртүче бөек затның рухи матурлыгын, бай эчке дөньясын, аның якты теләк омтылышларын, адәм баласына гына хас мәхәббәт дигән изге хиснең бөеклеген күрсәтергә омтыла ул. Татар әдәбияты тарихына кирип калган әсәре Хыянат романы. Татар милләтенең иң фаҗигале чорына багышланган бу әсәр сурәтләнгән вакыйгаларның масштаблыгы, геройларның монументальлеге, эчтәлегенең тирәнлеге һәм үтә дә актуальлеге белән аерылып тора. Бүген без Флюс Фатих улын шулай ук матур хатирәләр белән искә алырбыз. Кунаклар белән танышуны дәвам итеп, сәхнәбез түренә бер төркем язучыларны дәшәбез. Флюс ага белән яхшы таныш якташыбыз, халык язучысы, драматург Габдулла Тугай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Мөслим муниципаль районының мактаулы гражданины Фуат ага Садриев, Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тугай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Муса Җәлил, Гаяз Исхакый исемендәге әдәби бүләкләр иясе, Татарстан язучылар берлегенең әдәби консультанты Газинур Мурат, Татарстанның халык язучысы, шагыйрь, прозаик Габдулла Тугай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Марсель Галиев, Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тугай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Гаяз Исхакый, Хади Атласи исемендәге әдәби бүләкләр иясе Зиннур Мансуров һәм якташыбыз, драматург, юморист, шагыйрь, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тугай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Шәйхиманнур Абдуллалиш Муса Җәлил исемендәге әдәби бүләкләр иясе, безнең мирас журналы баш мөхәррире Ләбиб Мирон. Менә шушындый саллы төркемне без сәхнәбез түренә чакырабыз. Рәхим итегез. Kadırlı toprakçılar, beyram meselesi, tebrikten, edebiyat beyremi, medeniyet beyremi, ruhi beyremi. Ben bırak sizinle ozan yazışlarına bir esip gele, şuna göre tıp bir evrilmeye ötesim gele. Nişik biz edebiyatta başladık, biz özümüzün yolumuzuna. Nişik ultur kildi. 58 yılda ben orta mektep bitirip kalkızdaşı başladım. Yoza idim rayın gazetesine. Bir hikayem de çıktı. 58 yılda. Bu birinci urun aldı konkursta. Şuna etip bizim redaksiya karşında bu vakitte edebiyat tügerek işleydi. Ne şu edebiyat tügereki oyga bir ütkendirinde o şakta böyle ilk mertebe ütkendir. Bizim eserlerini tikişiriz. Onda zoruna kişiler var idi. Muhammeddin Zakirov. O ömür boyu edebiyat okuyan kişi. Edebiyatın bir okşalını yıtırgan, şiirler yazıtıran kişi. O indi bizni, yaşlarını bir telepşen, her sözge beylenip şimdi bu edebi mektebiydi. Hem şu şimdi gacep hal Rayon Partiya Komitetinin propaganda hem agitasiya bölügi müdiri İsmailov Nurmi Zakiroviç bizim edebiyat tügereginde katnaşaydı. Bizim eserlerini tikişirde katnaşaydı. Mürşitli zor kişiler bilen işlep yatkanda bir yaş kine yigit kire başladı bizim arağa. Yigit tügül molay, okuşu. O mindən 2 yaşka kişi olup çıktı. Indi sonundan tanışkaş. Bu Fülüs idi. Her bir şiiri edebi sahifege Fülüs'ün 1-2-3 şiiri kirmiş kalmayı hem o cıvırık til bilen özümüzün Müslüm til bilen yazaydı. Tankitliler, zorlar bizim bir indeşmimiz. Muhammeddin abi evet tankitli. Fülüs yılmayıp kına oturar. Buna siz onu korasanız nedir sirli yılmayı ne? Orşu da etmeyi,
Ularına ya yaza da yaza. Üstte şiir hiç bitetirgan tuguluydu. Ve o soplandım iken o bir kitap etip çağırılıp onun şiirleri var idi. Şulay itip vakıtımızda 59 yılda ben üniversiteye kirdim. Şitten тұрып қырғағына айын колхозда эшлейм бит. Барылып, мөмкинлек yok. Тегілей көгіне. Плюс орта мектепті бітірген шулай университетке кірді. Татар тілі журналистика бөлігіне кірді. Hem şundan beri ул кайтадыр да bilmiyorlar kiradi. Yazgan emirlerini ko'rsatib bir-birimizga ne şuna fikirleşip bir-birimiz bilen biz ömür boyu yaşadık. Hemmine sonuçunu aytam, rahatlarına inşaatın kalgandır. Bir ağırda, etkisizlendi. Bir 3-4 günde mında apalarına kayıttım da biz gün sayın anla uçraşıp girdik. Buylarında siyaşıp baraz varsa da eybet, lüz, motor, şista. Lakin hayır sizlerle iskeç almayı ne var biten ne motor ne her vakit ne gerek ne şulaydı bir vakit baraz ne temelle kıyaşla iyi kıyaşla ne onun ne songu bizim uçraşığımız şu kayıtkaş boylarında Müslüm uğramlarında yürüp uzda ne zenger motor yaşlıkını biz şulay başladık, şulay tügellendi. Lakin şu ömrü boyu edebiyata hizmet etti. Onun istikiş eserleri kaldı. Onun eğitilgen Hıyanet romanın bizden zor acayip telepşen yazılışımız yazgılaşı. Roman deyip eğitirlikte tügülüydü bulay karaganda kulem boyunca. Bu povest deyildi deyip eğitim. Ulanın birinci yaptı. Bu roman, bu esse romandı. Hem haklıydı. Yani kim okumagan, onu okutara gerek. Kıskası plus bizden otar medeniyetine, ruhu dünyamızga öz ülüşün kirtip gitken kişi. Onun eserlerini okuyunuz, balalarınızga okutunuz. Onu okuyan kişi özünün ruhu dünyasını bayıta, dünyaga mindidir yavaşa varaş kula. Rahmet size. Hayırlı kez, Müslümanlar. Mana bu Lüs Latifi torunda söz çıkmış. Mende bir söz aytmalı ol. Bizden Tulay Turakka kelip berdi. Student çakta bek ipli, ziyalı kişi ekeni ko'rinib turadir. O bir qaşanda kızmay sonday iplisi yaşap, benim birinchi şiirlerini radioga olib ketip, radiodan hayırlı yol tilep, ol bergen kişi birinchi martaba men endi özümün tavuşunu tanımadım elbette, radiodan tavuşu ikinci türlü iştile eken o. Mana şundan beri biz ağam bilen tanış bulduk, hem o birinchi bulup yazuvchilar arasında kompüterini özleştirdi. Biz hali kompüterini televizordan ko'radik bu vaqtda. Onu özleştirip bu latin şrifti bilen gazetlar çıkardı başta. Onlar endi qozonaqlarında işe başladı. Lakin kompüterden bir qaşanda ayrılmadı. Men aytaverdim, haydi azrak yurib kirib, teneffüs jasayazrak deb, yo'q, kompüterden chiqa olmadi. Mana shunday qiziqli shaxs edi. Ol endi Müslümanlarni o'zincha ruhiy jiyib turgan kishi edi u vaqtda. Zulfat bitinli shoir, mendek davulli shoir edi u vaqtda. Eng kuchli shoirlarning birisi edi. Bidra chechlari boshini tusga chiyib, onun şiir okulları, kollarını silkip maydanlarda acayip edindi. Onun men hatırlaymalı Çakırılma Konak degen şiir bilen
ярып салган иде. Үзәк мәйданда Тукай һәйкәле каршында шигырь сөйләп. Һәм инде менә үзем белән бергә укыган Наис Гамбәровны бу Мөслимнең бәрәкәтле җирендә тагын бер искә төшереп, аның туган авылында булдык без. Бүген каберендә булдык. И Наис Гамбәров шулай бик тыныч кеше иде. Ул вакытта әле сакал-мыек йөртү модада түгел диye рөхсәт ителмәгән иде дөресен әйткәндә. Партия сакаллы кешеләрне бер дә яратмаган шәһәр. Батулланы телевизорга кертмиләр иде, сакаллы булганга күрә. Мен уйлыйм, әле Карл Маркслар сакаллы булганга булардан туйган микән бу партия җитәкчеләре? Тагы сез дә шуны искә төшерәсез дип әле шуңа яратмыйлар микән дип тә уйлыйм. Аптырагыч. Bütün partinin җитәкчеләре теге инглизләр, миләр, Лениннар барсы да сакаллы булган дип язалар. Безгә йөртергә ярамый дип вакытта. Наиска беркем сөйләтмәде ничектер, аңа шул кадәр килешәләр сакалмай. Шибәр кеше иде. Без бер бүлмәдә тордык аның белән студент чакта. Инде Харас Әюпов менә бик зур шагыйрь. Аны инде безнең Туфан абый Тукай комиссиясында иде. Комиссиядан чыгарга мәҗбүр булды. Соннан нәрсәдер килешмичә һәм гел әрнеп әйтәдер, шул җегеткә Тукай премиясын бирә алмый калдым бит. Бирә алмый калдым. Уникаль шагыйрь бит ул әйтәдер. Менә шундый Мөслимнән чыккан затлы кешеләр белән таныш булуыма мин бик хурланам һәм аларны сагынып яшим. Biz инде Мөслимдә аларның истәлекләрен яңартып, яңа бер фикер алып кайтып китәрбез дип уйлыйм. Килгәч бер шигырь сезгә Бәгыр авазы дип атала. Җилкенсәк тә, җиңелсәк тә, җигелсәк тә, барыбырмы сезгә, безгә барыбырмы? Хан китсә дә, кан китсә дә, дан китсә дә, барыбырмы сезгә, безгә барыбырмы? Киенсәк тә, килерсәк тә, кибелсәк тә, барыбырмы сезгә, безгә барыбырмы? Көн китсә дә, дин китсә дә, дин китсә дә, барыбырмы сезгә, безгә барыбырмы? Җир китсә дә, ил китсә дә, тел китсә дә, барыбырмы сезгә, безгә барыбырмы? Учарланган учарланып юашланган учакларның шау көлендә бөгәрләнеп калырбызмы? Ут хәтере сүнсә әгәр су хәтере кала, су сүрәсен аңлап сабак алырбызмы? Ходай биргән милләт дигән тажны җуеп, киләчәккә гидар булып барырбызмы? Барыбырмы сезгә, безгә барыбырмы? Шушы көннәрдә генә Марсид аганың ике өр-яңа китабы табылган иште дип беләбез. Тәбрикләйбез сезне әлеге сөенечле вакыйгадан. Рәхмәт итегез. Кадерле мөслимләр, хөрмәтле Альберт Роберт улы, Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Мин Татарстан районнары Россиянең иксез төбәкләре буйлап еш йөрим һәм үз алдыма һәр вакытта сорау куям. Бу төбәктә татар теле, безнең газиз телебез, Тукай теле үзен ничек хис итә? Татар теле ничек яши? Дөресен әйтергә кирәк. Бу җәһәттән татар теле үзен яхшы хис иткән төбәкләр байтак. Шулай ук татар теле
ничектер жан асыраган кебек төбәкләрдә бар. Татар теленең мөшкил яшәгәнен күреп, минем сагышларга батканым да бар. Менә бу җәһәттән мин Мөслим районын чын табигый үрнәк итеп күрәм. Шуннан да Мөслим төбәге ул чын татар төбәге. Биредә чишмәләр дә татарча челтери. Биредә этләр дә татарча өрә. Биредә сыерлар да татарча мөгри. Кыскасы, татар теле бу төбәктә үзен табигый мөхиттә итеп сизә. Мин үзем дә инде берничә мәртәбә шушы районга киләм. Һәм миңа ничектер шул кадәр рәхәт булып китә. Мин дә үземне табигый мөхиттә итеп сизәм. Алай гына түгел, йомыркадагы сары итеп сизәм кайвакытта үземне. Шуннан да менә бу уңайдан әле мин уйлыйм, чит төбәкләрдән дә тәҗрибә тупларга, үрнәк алырга Мөслим районына килделәр дип уйлыйм. Һәм мин бу сорауга җавап та эзлим. Менә бу феноменаль күренеш бит инде. Ни өчен шулай? Әлбәттә, бу иң беренче чиратта шәхесләргә бәйле. Менә санап үттеләр биредә, нинди зур каләм әһелләре. Менә Флюс Латифи, аңа кадәр Зариф Мөэминов. Менә аның бүгенгегә кайтуы да бик гыйбрәтле бит. Мөслим төбәгендә менә шул кадәр талантлар җәһәтеннән потенциал мөмкинлекләр зур. Менә көтмәгәндә, уйламаганда, менә нинди зур галим безнең халкыбызга әйләнеп кайтты. Мөслим туфрагында андый исемнәр әле бардыр дип уйлыйм. Шуннан да татар телен менә шундый шәхесләр яшәтә. Татар телен шулай ук сез, ата-аналар, халык яшәтә. Һәм бигрәк тә татар теленең шулай табигый халәттә яшәвен айрым шәхесләр, айрым район җитәкчеләре дә тәэмин итә дип уйлыйм. Ул шулай, шуннан да ул айрым шәхесләргә бәйле. Менә шуңа күрә мин мөслимләргә, ата-аналарга, укытучыларга, район җитәкчелегенә бик зур ихластан рәхмәт әйтәм. Менә мин үзем Мамадыш төбәгеннән, мин хакимияткә кирип әйткәнем бар. Менә Мамадыш районында күп талантлар бар. Сез аларның кадерен белеп бетермисез. Менә Мөслимгә барып өйрәнегез, тәҗрибә туплап кайтыгыз дип әйткәнем бар. Киләчәктә дә шулай дәвам итсен иде. Сүземне телебезгә багышлаган шигырь белән тәмамлыйсым килә. Әл-Мисакта bütün руларны Аллаһ төрле итеп бар кыла. Кемнәр анда тәртә башы белән газиз телебезгә бәрелә. Бездә һаман сайыр хөкем яши. Илнең кем начар, кем яхшы. Кемнәр анда шулай хактан узып авызларны бикләп куймакчы. Башка сыймас хәлләр артып тора. Дөньялыкка син күз салгына. Кемнәр анда Тәңре аңлар телне тәмам белмәвешкә салыша. Гүрдә синнән мөнкир иләнән кир сорау алыр милләт телендә. Кемнәр анда көндәш кавым өчен мәкер корып ята төнендә. Катгыятлы гариш катындадыр. Тамырларны кисәр чын кайшы. Кемнәр анда язмыш шартын бозып өммәтемә ясин чыкмакчы. Кемнәр?
Рахмат. Muhterem Müslümanlar, klasikten sonra söylüyor gittiğimiz ve yalaydaki bir tezekir günde tezi sözlerimizde. Ne siz indi yapışır versiniz, o zaman Müslüman arası ol çok değil. Yıkak. Ama lakin Müslümanlar sefer deseler min her vakıtta da uyanıp kabul edem. Yıkak. Oralar yakınaya Müslüman batkanda çünkü şundan demle odan sizlerden bizim klasik yazışlarımız isketkense Müslüm'de bir köp devletlerde yetişmeden güzel örnek var. Siz şundan da üzerinizde doğmuşken üzerinizden toprağınızda yer algan büyük şahıslarınızı oğluyu bilesiz, zorluyu bilesiz. Hayır. Bizim için bu işinden de gıybet de, oynak da biz şimdi sizin düt tukay böyle yesinin süvetlerini koyup tümleşemiz de süvetkende. Bizim yaplarından alı hatta belki tüşlerine eklemek vardır. Mine şunun içinde Müslüm'e faydasına kilitli var. Min de bu edebi beyvende şu işimizde katlaşan Allah'a bilse bütün işleri bekleriz. Hem ne şimdiden de Zinni abi ettiğince acayip biz bugün acayip bir zor tarihte görülmegen bir dinin vakikanın şahitleri bulduk. Biz bugün öy yanına yazı açtık. O da bizim tüberinde görmüşken olursak. 25. asır da o şimdi bundan 130 yıl elek doğan yazışını oşu. Hem anı ne sizin yurttaşlarınızdan zor hizmet koyuyor şu iyilikli işe. Ne sizin ana kütüphanesi alırız. Bir de doğmuşken yazışlarının ana kütüphanesi olur. Bu işinden de bizim için ninde bir mucizeler ting ve oldu. Düşüne gerek. Ekiyetçi babay bilene neminde karşısına ekiyet okuyatılayım. Sürekli ekiyetke baksan aşağıda. Ekiyetli başlayıp yana baştan ok buvinin koytsın efsini kovat tıvataşka eğlenmesin o şinanın asıl nesli ekiyetli başlayıp yana baştan yuvarlıklar gitsin dümeyi olulmanda bir kim rencitmesin dil ilikliğe bulsun şöyle ekiyetli başlayıp yana baştan helal ımsındırsın baylarını negizinde şımbat kıymak için yürek için altın kaymalı ekiyetli başlayıp yana baştan şu çıkmasın diyu yaptığa arkadaşlar çıkıp kozulmasın tuğanay tulay batırga ekiyetli başlayıp yana baştan Zint koytarsın ona koyguşun beri yolukasın uksizlerini sok bilen sok kabat kavuşsun ekiyetli başlayıp yana baştan Müslüm'ün bir yaxşı sıfatı turunda uylanıp durdum bizim şahıslarımız söylegende ol da bulsa Müslüm'ün kişileri özünün talantlarını aşamay iken
senin талантларыңа ышана. Ул ышану тик торган гына түгел, Аллаларның иҗатын бик яхшы белә дигән сүз. Менә бу бүгенге шушындый чараны узуы, бу риштә торган түгел инде. Берничә еллар бара, һәм ул безне кайткан сайын дулкынландыра, кунакландыра, сигендерә. Бер караганда менә Зиннур Мөҗиб да, Азур Васыйгулы да әйтеп китте. Менә шушы теге шәхесләрне истәлек такталар ашу, Тукай премиясы лауреатларына фотолар куеп, аларны теге шундый скверларын булдыру. Бер яктан мин үземә шәхсән азрак кыен да инде ул. Актанышта да куйганнар идек, монда да куйганнар иде. Сыныпта куясың. Ләкин әлулары Азмырга әйтсәң, ул Тукай премиясы алган шук урынны әзерләп куйганнар, фотосы да булган дип йөргәннәр дисәң, ул башы икенче төрле белә. Үзем Шәмсия ханымга да әзерләп куйган. Безнең Карасавыйда мәрхүм аларны калды. Гөлүсәви Латифида менә әле уйлап баксаң, алар икесе дә бик лайык. Шуннан да Туфан абый Карасавыйны соңгы юлга озаткан вакытта әйтте, шул хәтле зур шагыйрьне озатабыз. Ул Тукай беләгенә шунлап лайык диде. Менә ничектер шулай килеп чыккан. Безнең шул Зифа Басирова менә дигән җырчы, ул да менә әле карсаны китсәң, ул Скверда торырга лайык шәхесләр безнең әле бихисап. Алла билсә, исәннәренә алырга лайык насыйп булсын. Майсабиның тан башладык. Майсабиның Искалудан Майсабиның әле авылдашы безнең Советлар Союзы каһарманы Илдар Маннанов. Аны да искалдык бүген. Аның юстыянында да булдык. Инде мин телем кымырҗап торды, сөйләшем килгән иде. Минем әйтәсе килә, Мөхәммәд Аймак дип әйтмеши, ул электричкада барганда кайтып киләм ди. Минем китапны укыйлар ди. Әйтәсе килә, буны мин яздым бит, мин яздым дип әйтеп ди. Шуның шикелле теге бүләктә йөргән әйтәсе килә, монда бит минем әби туган, бу Зөләйха әби минем бу авылдан бит, әти минем шунда туган бит дип әйтәсе килә, Нуран абый дип. Ну, кыйынсынып тордым. Аннан соң Майсабы әйтә торган, Майсабы әйтәдер. Ләбиб безнең шәҗәрәләрне тикшереп карасаң, Зөлфәтнекендә, Харрасныкында, Мөҗаһидләрнекендә, минекендә без бер нәселдән түгел микән әле дип торган иде. Менә шунда тавышлар булып киткәннәр. Нәрсә кичәләр, Фатила мисафирләр бөтенләй бер туган тумашалар булып чыгуыбыз бик ихтимал. Чөнки Лимәндә Зөлфәт абыйның да, аннан Айса абыйның да туганнары бик күп. Мин Лимәндә үстем. Күрештә инде үзегез беләсез, Харрас абый белән без туганнар инде, бер яклап бер байда туганнар Харрас әйттеләр. Аннан соң менә бу Майса абыйны әйттеләр инде, ул менә дигән шагыйрь һәм менә дигән мөхәррир редактор иде. Ул китапны редакцияле белүчеләрнең берсе иде, ул теге ас диләр бездә теге зур метр дип әйтик инде. Менә шундый таланты бар шагыйрь булу өстенә. Инде менә Мөмкинов турында әйттеләр, Зариф абый, Әкәтче абый турында кабатлап тормыйм. Ләкин безнең журналда бастырганнан соң мин аның Мәрьям дигән повестен укыдым. Менә кемнәр укымаганнар, укырга киңәш итәм. Безнең мирас китапханәдә бардыр, укыгыз. Бүген кино төшерәләр, кино төшерә башлаганда менә бу Мәрьям дигән аның әсәре бүген тотып кино куя торган әсәр. Укып чыксагыз, анда хатын-кыз киеме киенеп, 11-нче битмә сугышында хатын-кыз киеме киенеп егетнең сугышка бармас өчен, шушы мәгънәсез сугышта катнашмас өчен, ул шушындый маҗараларга тигеп барып, шушындый хәлдә йөргән бер татар егетенең язмышы турында сүз бар анда. Менә шуңа күрә ул әсәрне укып чыксагыз, бәлки дөньяны ишетерләр аңларсыз. Бу шул инде Харрасавиның искалдык бүген. Харрасавида инде әйттем, ул зур шагыйрьләрнең берсе, ул безнең онытылмый, Алла бирсә, әле иҗатын кемнәр белми, өйрәнерсез, укырсыз, аның шундый җыры бар, дәге бер бик мәгънәле җыры, урман эшләреннән гомерләр узып бара дигән, аларны да тыңларсыз. Инде минем бүген теге кәлимәдә генә тагын уйланып та куйдым. Зөлфәт абыйның да өй тирәсеннән үтеп китәсе калган икән дип уйладым. Бер 5-10 минут кына булса да, аның яныннан узасыбыз булган, аңа да бер теге нигезенә баш иеп китәсебез калган икән дип уйладым. Плюс абыйга килсәк инде, Плюс абый белән без яшьләреннән аралаштык. Ул инде радио журналист булып башлаган кеше, әнә шагыйрь да булган икән, әле мин белмәгән идем. Һәм менә зур әсәрләр язды. Ул да менә шундый хыянәт дигән әсәре бар. Шушындый, әгәр дә укымаган булсагыз, укып чыгыгыз анда. Шулай халык язмышлары, безнең татарның фаҗигасы. Бүгенге фаҗигада килеп тоташанда, аны да укып чыксагыз иде. Ул соңгы елларда Казанлыклар журналында эшләдем. Мин юкка тотып чыкмадым Казанлыкларын. 9-нчы санда минем шигырем, чыккан шигырьләрем, шуннан мин Плюс абый эшләгән журналны да искә төшереп, шуннан бер шигырь укымакчы булам. Шигырьгә сезгә бия бирәсе. Шигырь бүгенге көнебез. Үлгәннәр
Тіреліп айтсалар. Ни қадар ағашлар янгыннан күмірге әйләнә, күл була. Күн сайын хәләкәт яулардан кешеләр үздіксіз қырыла. Я Раббым, бу мәхшәр әфәтләр бетәрме кайшанда булса бер, шәшәктәй гомерләр изелә, бәндәгә кайда да юк кадер. Күмергә әйләнгән агачлар bir künni şov şeşek atsalar, eğer de muciza bulup bir ulgenler tirilip koytsalar, bu soңғы ұрышта ulgenler tirilip eğer de koytsalar, әти әнием, min bit bu ulım deyip bitlengen işikni kaksalar, terezden terezge yürseler, işikni açtırıp kirseler, уллары тіріліп қайтқанын бишара аналар көрселер. Мындай зор шатлыққа шыдармы, төзәрме аларның йөрәге? Я Раббым, бу аның улымы, түгелме кемнеңдер үрәге? Төшендә нишенче мәртәбә бәйләде улының ярасын, төшендә нишәмә мәртәбә, я Раббым, коткарды үлемнән баласын. Шыңлапмы, bu aның улымы, bu aның кулымы құшақлый? Я Раббым, әллә бу саташу, әллә бу тилеру шу шақлы? Шатлықтан еларға идеде, еларға тик шықмый күз яшы, қаршымда сүйіклі баласы, тик неге ол сүздәшмей? Я Раббым, никләр дип анаға бердің син бу сынау қайғыны, құяшы юк хәзір жаның тик, яптырта барышу ойғына. Я Раббым, бу җиргә нигә дип бирдең син гарасат давыллар, һәр кайда хәрәбә шәһәрләр, хәрәбә агачлар, авыллар, һәр кайда өшәнгән кешеләр, учлардан саркыла ахвахлар, кайдадыр җил булып ухылдый, каберсез, кадерсез әрвахлар. Күмергә әйләнгән агачлар, әгәр дә шау шәшәк атсалар, я Раббым, ни дияр иде дим, үлгәннәр тірелеп айтсалар. Зур рәхмәт, хөрмәтле қонақтарыбыз, сезнең залда барганыгызга кызыкабыз. Кичәбезне дәвам итеп, сәхнәбез түрендә Әлфия Авзалова исемендәге халыкара җыр фестивале лауреаты Эльфират Зәйниев.
Сәләткә нур булган йолдызлар ашык әдәби конкурсы үткәрелә. Әлеге бәйге Сәләт оешмасы, Татарстан Республикасы Фән һәм мәгариф министрлыгы, Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан Ялкын, Идел, Салават күпре журналлары белән берлектә оештырыла. Якташыбыз исеме бәйгеләр аша яшь сәнгать сөючеләргә танылу әлбәттә безнең өчен бик куанычлы. Шарабызны дәвам итеп, әдәби мәйданга бер төркем гүзәл затларыбызны дәшәбез. Шагыйрә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Хади Такташ, Саҗидә Сөләйманова һәм Фатих Хөсни исемендәге әдәби премияләр лауреаты Фирүзә Җамалетдинова, язучы, журналист Гөлүсә Закирова, язучы, Белла халыкара рус-итальян әдәби премиясе лауреаты Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби бүләк иясе Лилия Гыйбадуллина. Рәхмәт итегез, хөрмәтле кунакларыбыз. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле мөслимлеләр. Бүген әдәбият бәйрәме, бүген бик зур бәйрәм. Бу безнең Муслим төбәге өчен генә түгел, бөтен республикабыз өчен бәйрәм. Чөнки әдәбият ул муслимнеке генә була алмый, ул бөтен татар халкыныкы. Шушы бөтен халкыбыз урлык әдәбиятка очкын салучылар. Менә шушы төбәкнең сулары, чишмәләре, кояшы, ае, барысы да менә бик зур безнең әдәбиятыбызны мәйданга китерүгә өтәргеч биргәннәрдер дип уйлыйм. Мин үзем Аллаһы Тәгалә язмыш мине гел мөслимнәр белән очраштырып торды.
Бик зур шәхесләр белән эшләдем. Мәйдан журналында Чаллыда Фатил Әфәнде Сафин җитәкчелегендә бик матур журнал чыгардык. Аннан соң миңа Казанга күчәргә туры килде. Анда да язмыш мине Аллаһы Тәгалә тагын Харасабай Әюп җитәкчелегендә матур әдәбият бүлегендә эшләргә насыйп итте. Беренче хикәяләремне Филүс абый Латифи бастырып чыгарды Казанлыклар журналында. Найс абыйдан бердән җылы сүзләр ишеттем. Һәммәсе. Аннан үзем дә нәшриятта эшләгәндә Фатабай Садриевның, Фатил Әфәнде Сафинның, Лилия Садриевның һәм башка Найс абыйдан бердән матур шигырьләр китабын төзеп чыгарга насыйп булды. Үзем дә алар белән даими элемтәдә тордым. Хәзер генә аңлыйм, менә минем мөслимнәр белән эшләгән ул еллар эшкә бәхет тыйып бара торган елларым булган. Бәхет тыйып яшәгәнмен мин ул елларда. Рәхмәт сезгә, мөслимнәр. Шундай егетләр үстергәнегез өчен. Хәзер менә монда килдем. Ниндидер Фатил әфәндинең инде безне монда күп тапкырлар алып килгәне бар. Шуңа күрә безнең ниндидер җылы, якын, үзебезнең рухи төбәк кебек кабул ителә. Әле дә авылга кайткан сыман хис иттем. Шуңа күрә Туган җир дигән бер шигыремне үтәсем килә. Туган җир. Авыл өсте төтен сыман болыт. Әнкәм мунча яга торгандыр. Авыл өсте болыт сыман төтен. Ах, җаннары яна торгандыр. Адымнарым җилләр сыман җиңел, болыт сыман ап-ак уйларым. Безнең мунча төтенедә беләм зәңгәр күккә ак нур уярын. Мин кайтам да китәм сагыш тиеп, кыен килсә, эшем уңса да, бу дөньяның барча кире калсын авылымда ап-ак мунчада. Бу дөньяның барча борчуларын төтен итеп җилгә очырган әнкәем бар. Шуңа ак болытлар туа безнең морҗа очыннан. Мин аларны таный кайтам. Мин аларга һаман тотынган. Кара болыт бәлки утыннандыр. Ак болытлар йөрәк утыннан. Авыл өсте янә ап-ак болыт. Әнкәм янә мунча ягадыр. Туган җирсезләрнең күңелләре кирледерләр, тоташ ярадыр. Рәхмәт. Хәерле кичләр, моннан берничә елы элек мин үзем яратып эшләгән Идел журналында яшь шагыйрь Рүзәл Мөхәммәтшин шушы Мөслимгә кайтып, бер төркем яшь язучылар белән бирегә кайтып, Йолдыз телевидение барышы һәм алар бер төркем килеп, менә монда биредә яшәгән язучыларның каберләрен зират кылып, шулай ук инде Уразмәттә алар кирип карыйлар, Гаташ шигырь укыган мәктәп үзләрендә эзләп йөриләр. Чын әдәби мәкалә иде ул. Аны укыгач, шагыйрәне шулкадәр матур тел белән язылган иде. Минем үземнең дә шушы төбәккә кайтып, нәкъ менә алар йөргән урыннар буенча йөреп, Наиз Гамбәр каберләрен, Харас Аюб һәм Зөлфәт шигырьләрен укып, хисләнәсе, рухланасы килеп киткәндә, бүген хыялым тормышка ашты. Һәм тагын бер хыялым туды. Инде Филүс Латифи исемендәге сәләткә нур булган йолдызлар бәйгесенең жюри әгъзасы буларак та инде безнең Татарстан Республикасында Татарстан язучылар берлеге һәм Татарстан китап нәшрияты белән тормышка ашыла торган яңа исем проектының кураторы буларак та киләчәктә башлап язучылар белән бергә тагын бер сәяхәт кылырга мөмкинлек тудырсагыз иде дигән теләк. Хәерле кичләр. Без Мөслимгә әлбәттә бик дулкынланып, бик сөенеп кайтабыз. Чөнки Мөслим инде ул әдәбиятыбызның, шигъриятыбызның шишмәсе булган изге төбәк. Менә Филүс абыйның аңа бәйле сәләт оешмасы хакында искә алуыгыз да минем телемнән өзеп алган кебек булды. Чөнки заманында 2003 ел булгандыр инде ул. Без әле теге
Бүгін әйткенде яна өстел астыннан гына йөгереп йөргән чакта, әмма инде хыянәтләрне укып саташкан чакта мин шул сәләткә килеп эләктем һәм бәхетемә күрә шигырьләрне сорап алып алдан Флүс абый безнең шигырьләрне бөртекләп, җентекләп тикшереп, безгә шул 9-10 класслар вакытында бит инде ул анализ ясап, һәрберебезгә бастырып, хәтта урыннар билгеләгән иде. Менә миңа шул бәхет тәтеде. Флүс абый миңа анда 2нче урын бирде. Һәм бу шул хәтле шәп этәргеч булды. Чөнки инде мин җәйге сессиягә сәләткә, юк абый, мин беренче дип Флүс абыйга бер кочак шигырь язып алып килгәнем исемдә. Менә бит ул да без инде әлбәттә китаплардан укып, табынып, таянып әдәбиятка килгән классикларыбыздан тыш менә тере Флүс абыйның киңәшләрен дә, аның остазлык дәресен дә күрү бәхете тәтегән булынбыз. Аннары менә бүген күңелемнән барлап утырам, остазларым арасыннан мөслимләр шул хәтле күп икән. Минем менә бик рәхмәтле хисләре белән искә аласым килә сезнең тагын бер шәп якташыгызны, Дания Пазахидуллинаны. Безгә ул фәнни хезмәтләре аша да һәм университетта да әдәби зәвык тәрбияләгән, әдәбиятның ни икәнен аңлаткан ул пат остазларыбызның берсе. Һәм бүген көндә инде әлбәттә минем кадерле остазым Факил абый, сезнең якташыгыз анысы да. Шуңа күрә ни әйтәсем килә? Менә бездә инде һәр төбәкнең затлылыгын, зыялылыгын, мәдәнилеген, аның сәнгать әһелләренә, шагыйрьләренә, язучыларына булган мөнәсәбәте билгели һәм күрсәтә дигән фикерне төшенә торган яшькә килеп җиттек. Менә шундый шәхесләрегезне кадерле һәм улылый белгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде монда микрофон бирелгәч, тагын бер мөкатдәс миссиямне үтәмәйчә төшеп китә алмыйм. Мәйдан әдәби нәфис иҗтимагый журналы хезмәткәре буларак, минем менә сезгә бирде әлбәттә инде минем аңлавымча укытучылар, китапханәчеләр, әдәби иҗатка битараф булмаган шәхесләр утыра дип беләм залда. Бүген матбугатка, гәҗит журналларга ташламалы язылу мөмкинлеге булган соңгы көн, менә бүген көнкесе. Шуңа күрә мин сезне әдәбият мәйданы булган Мәйдан журналына язылырга чакырам. Моны эшләү бер дә кыен түгел. Менә хәзер мин шигырь укыган арада да сез аны телефон аша гына 1-2 минут эчендә язылып куя аласыз. Һәм шигырь зинһар музыкаль фон кирәк түгел, ярыймы? Йодрык сугар өчен йомарлана, һәм сугар ул төптән кайырып. Зөлфәт. Йомарлана еллар, йомарлана чырлар, дүңгәләктәй дөнья бушлык буйлап бий. Дөнья кадәр өмет кирәк бүген безгә, дөнья хәтле сагыш, һәм кирәкми берни. Кубарыла вакыт, куба күчәреннән, уба ярларыннан, куба кичәгедән, һәм йомылган юллар, йодрыкланган еллар төнгә кереп китә Казан кичләреннән. Йомарлана дулкын идел ярларында, дулкын күзләрендә тибри сусыл оран. Яңгыр сайын тулам, тик тыелып торам, кайрылып сугам, кайрылып орам. Көн авыш, ябышкан әнә авыш манарага. Кубарылмыйм диеп көн тартыша һаман. Кара күзләр килә, елда октябрьдә, бәгырьләрне куырып бозлы яңгыр ява. Көн сарылган әнә авыш манарага. Ак кәфенлек сыман, аппак биләү сыман. Нигезеңдә илен, табаныңда җирен, офыкларың сүтеп күкләр сыдырылган. Йомарлана йолдыз Казан күкләрендә, йомарлана йөрәк сабый күкрәгендә. Төн карынын кайрып кабыныр кояшлар бар. Үткәнеңне ташлап төннән китмәгәнә. Дүңгәләктәй дөнья кулдан кулга күчә, чынга аша алмаган үксез хыял сыман. Нигезенә шүгә бер манара, кыешлыгын җирнең күреп кыенсынган. Әллә нидән генә кыен әле, әллә каян гына җанны сагыштырмый.
Йодрыкларда әрни йомарланган өмет. Шул әрнүдән башка яшәү берни тормый. Үткелләрдән үтә, чырдан чырга күчә, йомарлана йодрык һәм төкәнә сабыр. Күкрәгемдә йөрәк, күзләрендә йолдыз, гасырларны йыртып йөгерә бер сабый. Салкын яңгыр ява, октябрьгә таба йөгерә бер сабый. Үксез хыял булып, әнкә манараның кочагына сыйыныр, чырлар булып чабар, кабат кубарылып. Җир түгәрәк кенә, җир дүңгәләк кенә, кулдан кулга күчә, әйләнә дә кайта. Күк төбендә йолдыз йомарланып ята, төн карынын кайрып бер чак таңнар ата. Салкын яңгыр ява елда октябрьдә. Дөнья әле суык, бәгырь сулык. Уч төбендә сызлый йодрыкланган өмет. Кайрып сугар өчен йомарлана йодрык. Sizin zorlarınızı uzatırız. Kadirli dostlar, бүгінгі шарада Флюс Латифиның bir туған опасы Зөлфия Фатих кызы, аның кызы Диләрә ханым үз гаиләсе белән катнаша. Зур хөрмәт белән сезне шулай ук сәхнәгә дәшәбез. Рәхим итегез. Мен Флюстың бір туған апасы боламын. Біздің арамыз олай көп түгіл, 2 яшта жоқ. Біздің әткей 43-ші жылда соғышқа кетті. Ол соғыш елі баласы. Бұрын білен қалған бұлайынды. Военкоматқа барып, өзі келіп, бүтін кіші соғышқа кетті, мен де кетем деп соғышқа кеткен. Әнкей ауылы болып қалған, ол кеткеннен соң Өз туғанымды, мен де оннан әлләні елі түгіл. Шулай етіп, 46-ші жылдағын әткей. Соғыштан қайтқан. Олар соғыш өтіп кеткен жерде көпір түзіп бергендер. Калининградқа қадар барып кеткен. Мына шу Калининградта бізде болдық енді. Флюсте әткей білен кейіні олып барып қайтты. Онда Калининградта біздің ініміз шunda оқып бітірген, шunda ішке кеткен еді. Шunda барғаш, өзіміз түзеген көпірінің сыбайларын көріп қайттым дейді. Үшінкияның қырынан әйбәт, яқшы көпір салғанлар еді. Шулай болды. Плюс мектепте оқығанда бик көп китап оқиды енді. Мектепні бик яратты, нық яратты. Нық китап оқыды. Оның бар білген бара тұрған жері библиотека еді. Енді әнкей оптырағаш, әлі барып әйтім мекен библиотекаларға китапны бұлай көп бермәсінлер еді. Шулай болды. Қазір балы жағаны китап оқытып болмай. Сол, оннан шиғырлар яза башлады енді. Бәхетіне бик яқшы татар тілі оқытушысы туры келді бір Рият Шакировна. Ол менің де класс жетекшісі татар тілінен оқытты. Сол Фуат Садырев айтып кеткенде әдебиет түгәрәге ештіріп, сонда язуға сәләтлі балаларына жиып, сол қадар матур шиғырлар, сол қадар матур хикәйләр язып, сонда бастырып шығаралар еді. Плюсте шулай башта шиғырлар яздığında айтып кетілді бит. Шул 5-6-да уларда оқыдым екен енді. Шул басылған шиғырларынан бірсін алғанда редакцияға кеткен. Барғанда есік түбінде басып тұра екен. Өскенім сеңа не керек дегенлер. Шиғыр жазғаным мен шыны алып келгенім деген. Шул айттып, шундан соң
ул шигыры басылып чыкты. Аның район газетында ул вакытта Кумбак хуҗалыгы дип аталган. Аннан соң шигырьләрне күп яза башлады инде бер атлы. Мин аны бетереп укырга киттем. Менә Русскийда. Библиотечный техникумга. Шунда ул 8-дә укып калды. Миңа теге шигырьләр басыла бит инде. Акчага бирә башладылар. Кызык бит. Миңа акча җибәрә. Извещениенең артында Для письма дигәндә бусы минем гонорар акчасы дип җибәрәдер. Бик ярдәмчел, бик туган җанлы. Шулай булды. Аннан Ondan bitirdilər. Alabığa institutuna varıb girdi. Birinci kursunu bitirdi. İnstitutqa girdi. İnstituttan da armiya balaları idi. Varıb 3 yıl служить etib qaytdı. Ивановода. Ondan armiyada vaqtı mərəm etməsin deyib, nemis dili öyrəndi. Mən o vaxtda institutda idim. İnstitutdan сама учитель немецкого языка degan, ondan немецкий словарlarını bandирol etib saladır indi. Şular bilan nemis dilini öyrənib qaytdı. Vaqtın kəlmədə öyrənmədigan zaman. Hem yavadan ettiğinde yine şekillerine bargaç nemis dilinin kirəgi çıktı bittiydi. Şu ondan neyindi? Armiyadan koydu. Armiyadan bu 11. kursunu bitirip bitken iyi bitti. Дальше onda оқысы келмеді енді. Армиядан қайтышлы Қазан университетіне кіріп, сөйлесіп, башқа институттан көшерге мүмкін ме деп, рұқсат алып, добро алып деген zaman қайтып, Алабуғадан документларын алып, университетке илтіп беріп, ondan mına үйге қайтты. Армиядан қайтышлы. Ondan қайтты да енді, çünkü сентябрь жетеді. Ondan қайтты да, әткей мен оқырға кетемін дейді. Міне қазір әткей аптыраштылар енді. Çünkü bir yola dörtümüzde оқи. Обай Мәскеуде оқидыр, тегі высшие милицейские школада. Мен Алабуғада енді институтта. Ол қазір Қозанға кірем дейді. Енді біз өміріні бітіріп, тағы оқырға кірді. Қазір нешлерге, шыннан айттейінде. Әткей мен сізден оқша сұғамын дейді, ішлеп оқим дейді. Шыннан Татарстан кооператорында ішледі. Очны оқи өзі университетта, өзі газеталарда жақын ішледі алып Татарстан кооператорында. Оны ішлеп оқытта мүслімге қойтып, репортажларға ол жасап жүрді. Енді Арайпаға қайта тұрған енді. Сол ойласына келгенде нерек фажиғадырақ болды енді. 74 yaşında 21 yılının dekabrında xotini koronavirusdan öldü. Bugün de kızı malayı, onuğa var. Kızı şunda Kazanda işleyip, onuğa bir tertipli, bir akıllı, bir tinak, институт международных отношений bu yıl bitirdi, 20'de. Magistraturada okuyor hazır. Neftiyanov institutunun 4. kursunda. Paralelinde 2 institutta okuyor. Öyle şunday. Bunda yazışlar bir turunda da bir matur sözler ettiler. Bir çılgın bir sözler ettiler. Şimdi onlara
Oyrada oyrım zor rahmet. Şöyle iskalılar için zorlap koydular için zor rahmet. Şu fikirlerini uyuşturucularga rayon administrasyasına, rayon başlığı Albert Robertovичка şu kişini uyuşturucularga koyduğun konaklarga yaravaralarını yok edip vakitlerini tavıp gelgen tomaşaçılarga barımızga da bir zor rahmet. Şu yokşullarımız özümüzge yokşuluk olup kalsın. Mine şusunda etken yokşu sözler, жылы sözlerÜlüsün ruhuna da kabul barabilirsin. Зур рәхмәт Зөлфия ханым, матуристәлекләр белән ортаклашканыгыз өчен. Хәерле кич, мин дә бер сүз белән әйтеп китәм. Плюс абыебыз, минем әниемнең әнисенде, безнең бик яраткан абыебыз иде. Ул бик игътибарлы, киң күңелле, ачык йөзле булды. Biz аның Мөслимгә кайтканын көл көтеп тора торган инде. Үсә башлагач үзебез дә Казанга баргач, фурсатларга кирмичә кайтмыйдыр инде. Biz bir керек чагында ул радиода эшлидер инде, менә Шәмсия Җиһангирова да әйтеп китте бит әле, ул магнитофоны белән йөридер дип. Шул ул магнитофоны белән кайтадыр ул. Һәм колхозларга барадыр инде, кырдаш эшләүчеләрдән интервью аладыр инде. Һәм кич кайткачтан инде безнең дә тавышларны яздырып үзебезгә тыңлатадыр инде. Безгә инде бик күңелле кызык буладыр инде. Аннан соң радио тапшырулар бик күп алып барадыр инде, әби дә кич шуларны тыңлый торган иде. Шулай ук менә әнинең сүзләренә кушылып, рәхмәт әйтәсем килә Альберт Робертовичка, кайткан кунакларга, язучыларга, килгән тамашачыларга, безнең Флюс абыебызны шулай олы итеп искә алганыгыз өчен рәхмәт булсын. Зур рәхмәт хөрмәтле кунакларыбызга. Сезнең залдагы урыннарыгызга озатабыз. Әдәбият һәм сәнгать көннәре кысаларында бүген Бүләк авылында күренекле якташыбыз, шагыйрь һәм әдәби тәнкыйтьче Наис Гыймран улы Гамбәров яшәгән йортка истәлек такта куелды. Әлеге вакыйга күркәм якташыбыз исемен мәңгеләштерүдә матур бер адым булсын. Чарабызны дәвам итеп, якташыбыз Зөлфәт Наис Гамбәргә атап язган Канат җиле шигырен кигә салып, сәхнәдә күп санлы конкурс фестивальләр лауреаты Güzel Galiyeva karşılayın özün. Bizim takır varlığı üstündedir. Hakikaten Duskay üstündedir.
язучыларыбызны сәхнәгә дәшәбез. Драматург, прозаик Гаяз Исхакый, Саҗидә Сөләйманова, Гамил Афзал, Туфан Миңнуллин исемендәге әдәби премиялар лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Данил Салихов, балалар шагыйре, драматург, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Шәйхиманнур Абдуллалиш һәм Фатих Хөсни исемендәге әдәби премиялар лауреаты Рафис Корбан, якташыбыз журналист, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәшид Минхаш, язучы драматург Шагыйрь Абдуллалиш, Туфан Миңнуллин, Гаяз Исхакый исемендәге әдәби премиялар лауреаты, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе халыкара җыр фестивальләре лауреаты Хәбир Ибраһим. Рәхим итегез. Bugün biz doğduk da, üşüdük de, bir eşekkekin, cilli kızgıkin, lakin bana bugünkü eylem bizden kugulları yılıda. Sizden, özünüzden yaptaşlarınızdı, özünüzden tuğanlarınızdı, zorluğunuz, bu bizden için birlikte Müslümge bir bildiğe katlaşım olmayan çitten kilgen kişiler için o örnek, o sıklandıra bizni. Beni şahsen özümden sıklandıra. Benim özüm Büyükdağ rayonundan. Bana eli köpten tölgüne, ülken adağına Büyükdağ rayonu, bizim rayondan bir küp ataklı şahslar çıkan, iyi mi? Bizden Sultan Gabeşi, kapazitörler çıkan. Salih Saydaşır, Rüstem Yahin, Enver Bakir, Talgat Veli, bir kubalar, zor şahıslar çıkan, kompozitörlerine tügül, artistler, Abdullah Bişerefi yazmışı, Sultan Şemsi, Sadri Maksudiler, zor şahıslar. Hem uzgan atlarda şurada bir zayıf kıyasadılar. Jirinovski'ye 50 yaşamız diler. Şak katkış bu. Ben sizge sıklanam, özünüzün şahıslarınızdan içi küterəsiz. Hem özüm, ben bana Kuptan Tölgüne sanı çıktı. Kazanlıkları jurnalında romanın basılıp çıktı. Artık kişiler degen. Salih Saydaşov ki. O Salih Saydaşov şöyle benim yaktaşım. Hem ben o kitabını bugün kitabı kitapçı vararıydım. Kitaphaneye buraya gidip kaldırdım. Siz onu okursunuz eğer de kazanlıkların okumağa musallat. Eğitim bugünkü sizin yaktaşlarınız turunda silegen çaktayım. Benim Hulusi Latifi bilen de, Haras Eyyupov bilen de, Naiz Gambar bilen de bir kolektif taşlayan kişiyim. İkisi bilen de, kaysiler bilen bir vakitte, kaysiler bilen ayıramayırım. Ben 77 yılda Tataristan Gençlerine işe kildim. O vakitte Haras Eyyupov Tataristan Gençleri redaksiyasında bir 30 yaşlarda buldum ikeninde yaş eli avul instituttan, üniversiteden sonra avuluna kaytıp okuşu bulup işlep, Müslim'de bana Tataristan Gençlerine kilip uğraşkanlara şahidi. Hem anın bilen bana tağın, ben onda bir güne yıl işlep kaldım. Anın bilen tağın 96. yılda Haras'a 50 yaş dolğanda beni Tataristan kitap neşriyatına işe çağırdılar. Haras uçağında 84. yıldan beri indi neşriyatta işleydi. Hem o vakitte o neşriyatın baş redaktörü bulup işlep yataydı. Anın 50 yaşı dolğan avgust ortasında biz anın bilen yanadan birge işley başladık. Hem ben bana sıklanam Haras tüyüne akşu kadar değil mi? Bana hazırki yırtlaş yaşlar Haras oranında işlevçilerini işgal alamayım mı? İsimlerini atamayım. Haras 84. yıldan beri işlep barı 7 kitap çıkardı. Zor derecede işlevi mi? Sınır kitabın olayda bir tapkırda Rusça kitap çıkarmagan. Rusça liderim var değil. Çağırayım mı? Minden kiyersiri. Ben o çağında Haras indi redaktör bulup uçup ben anı uğrunda işi başlaganıydım. Minden kiyersiri. Ben aytam Haras inderse eğer de sen çıkarmışı olsan sen mutlu bulur edin. Hem benim sözümü tımlap ol bana kuledan bir şey kaldı miskin. O kitabın merhum buldu. Ondan sonra Haras'ta şu kadar tüynak, şu kadar kişilikli, şu kadar üzerine cevaplı, üzerine gailesini yaratırgan. O kişileri ütkesek şiirsiliğidir diye üzerine cemaati turunda. Üzerine balaların kızganış bile ziyaretle kilgeçkine gördüm bugün.
Onun oğlu da vefat bulgan iken kızganış. Ondan sonra Nais bilen biz şöyle yok Tataristan kitap neşriyatında bir geçirdik. Nais anda bizning eng oldingi, eng perspektivali, eng tipli redaktor edi. Eng javobli kitaplarni, eserlerini anılar redaksiyalarga beralar edi. Ondan sonra Qozonlarında geçtim. Qozonlarında da men hozir Qozonlarında ishlab etam. Onda da bizning aralashuv davom etdi. Ondan sonra üçüncü bile Flus Latifi bilen men 80'li yıllarda radyoga işe geldim. 80'li yıllar başında. Flus anda indi radyo jurnalist. O çağda indi ömrünün ortasına gitken bulgandır indi 40 yaşlar bulup gelgen bulgandır ama o şu vakitte gına Fatih abi söyledi yaştan indi şiirler yazaydı dedi. Şu vakitte men balalar seksiyesi boyunca yazmışlar birliğinde balalar seksiyesinin sekreteriydim. Hem Flus'nin biz Haragay degen kitabın bastırıp çıkargan idi. Şu kitabı bilen biz anı yazmışlar sayısına takdim ettik. Şundan sonra olur bizine radyoda jurnalist bulup jirugine agar indi mümkünlükleri edebiyatka ciddirek edebiyatka barası keldi. Hem radyonu, jurnalistikini kaldırıp jurnal varmıştı. Lakin o jurnalist bulup bana tügül yazışı bulur. Bizden Kanarlıkları jurnalında tip vazifana alıp baratırgan kişiydi o. Hem şunlar da o edebiyatta iz kaldıratırgan eserler icat etti. Ana hıyaneti bugün içinde böyle bizden tarihimizde, bizden tarihi yazmışlar arasında tarihi eserler Ulçır'da Nuri Han Fattah'tan sonra tarih boyunca eserler yazgan yazmışların bir kültürüydü. Flus tarihka müracaat edip şöyle bir klasik eser yazıp kaldırdı. Men sıklanam sizge. Hem aytdım bir tane Salih Saydaşev turunda roman yazdım deyip Salih Saydaşev turunda romanның soңғы bitine men 2003 yılda bir şiir yazgan idim. Saydaşevga bağışlanan hem şu şiirni oku bilen özümni çıkışımni tanımlarga tilayman. Ayta turgan сөзі болғанының, ий бағыр, Saydaşevga, ayta turgan сөзі болғанының, сүйіп ayta turgan, ий бағыр, ол қазірде бізге шушы сөзін әйтір кебек түйіла негедір. Ол татарның бір бәғірі болып, түйіладыр хаман кімгедір. Анын кебек мұңлы бола ала, тек яралы бәғір генедір. Ол яралы бәғір иді жерде, мұңлар толы бәғір иді бір. Қадірсізге қалған бәғір болып, әлде болса жаны еңеридір. Қазанның бет үзәк жерінде бір, театр телесіндедір. Ол тұрырға тиіш бізге, Heykelinden karab iyi bakır. O Kazanның tek Platan diyen uramından gına nigedir. Üst ismin məngüleştirir yer. Taba algan barı iyi bakır. Eyte turgan sözü bulgan anım. Siyip eyte turgan iyi bakır. Ol hazır da bizge şuşu sözün eytir kibik tıyıla nigedir. Yok ukkelep tugel. Bu yolu da bizni barı siyip günedir. Biz günahlı bugün senin alda. İşrak bizde iyi haber. Rahmet. Hayırlı iş yaftaşlar. Bugün Ekekçi Babay toğunda, Zayıf Mutlu'nun toğunda çok tecrübeli hatiyeler eğitildi. Onun istediği hatiyesi bağlandı. Ekekçi Babay toğunda söylegende nimada Enkey abi söylegende iske düştü. Lan yamartı oturdum. Benim babay da benim özüm belde tamaktan. Emircan Yunusov. Bugün de Enkey'nin etisi. 1916-1918 yıllarda Avstriyada esirlikte bulgan. Anda bir Alpaut hatında at qarab turgan. Mene yazmışlar. Hanım da şu Zayıf babay kişigendir deb olayım. Hem abi aytuvuncha yol gitarisi bo'lgan, uni tarafçısı. Belki 3 tugunda 2 degende ne var? Disi var, bayan var.
Haykalda indi şu bolsa da iki bolsa da o bütünde şu geografi teorisi bir vatan soğuşundağı don ordinana tin. Hem şu bir geografi teorisini baba ekonomik astına kesip şunda saklap kalgan şunu alıp çıkkan esirlikten alıp koyduğun. Bunun bilen ne etmekçi bulam? Bile bizim tarihimiz şunda facialı. O yanlış. Bu kalganda mene indi 18. yılını koyduğun 3 mektebet geografi teorisi Kavalera. 18. yılda şu geografi teorisini takip edip bulamı? Hakimiyette Bolşevikler. Hazır şimdi şu geografi teorisini takip çıksan seni olalı da kitleler. Mene biz şundaki kişilerimizni bilmiyoruz. Şunun için de mene avvallı tarihini yazı hareketi başlandı. O bir eybet var. Bu hanımcıda işlerindeki tübekçiler mene bir aktif işçiler, sizler yumuşak cevdet işte, alay bilen aktif katlaşıp gitti. Ondan de bu avval tarihlerin yazı işi bir eybet var. Bölüm şeyini hazır düşlep avval tarih yazılgan. Elbette bütün avvalların da tarihin yazısıydı. Avval tarihin yazılması için gerek. Mene biz buralarda milli tarihi terbiyeler çektiğimiz. O bir milli tarihi hatır bu işlerde bizim tuğan tüberini, oğul tarihin, rayon tarihin bilgilen başlana. Vatanını suyu, oğuldan, gaileni suyudan bilgiden başlana. Elimin oğul tarihin yazılar kırışıp gidip, oğulun bir yağında, melleşe şehittiren yağında, 3. yıl yiyip de çıktım. Bilesiniz mi? Kişiler, olup ülken buğunlarda, ikinci, üçüncü buğununu bilerler. Küp kişi dördüncü buğununu, beşinci buğununda babaların bilirler. Bir kazanmış. Şunun için ki, eğitere bittiği cidiyat. Cidiyat degen söz bitir, eğitir cidiyattan sonra 8. ve kiyoga şağıga bula. Onun da cidiyattan sonra tuğan sonra almayı degen söz bilir. 8. buğunda ol tuğan bulurgan ki, lakin indi ve kiyoga şağıga bula, onu katlaşmayı degen söz. Şunun için de bizge avvallar tarihin yazıga kiyek, şecerlerin İranıga kiyek, vatanını suyu, elbette o tuğan yakını bilmeden, üyeniden başlana. Buna balık listesinde bir yaxşı işlediler. Anda rayon tarihinde okutarlar. Anda her oğlunun diğerinde tarihi var. Şunun için de bana bizge de, Müslümanlarga da şu oğullar tarihini devam edip, hem bulgan kadarını tercihip, şu Müslüm rayonu tarihini yazargaydı. Mektepte bitti, mektep kampanyasında diyen neyse var. Ana yahatlanıp mektepte kırtıp bula, okutup bula, resmi yarışta bulmasan mektep fakultatif okutup bula. Bu indi tuğan yakka muhabbet terbiyelerinin bir yolu, zor yolu, olu yolu. Bu yönelişte elbette Burhanov Müslüm rayonu, Müslüm rayonu bilen bir aktifçiliği, ana kilgen şartta, müracaat etken şartta uşak jayıp karşılarsızlar, alsanız idi, uşak cevdet tişanı hazır koluna eğlendi. Bu iş bir eybet bana, bizge bu yönelişte bu bir. İkinciden, bunda kilgen fırsattan faydalanıp indi, edebiyat günleri, motor bana, uğuşlu bana, yanlışmasam, mayını, Ranası'nda 10. mektebe uzadı bir şekilde, 10. yıl sayında bu diste, yübileyini diyen söz. Anasına istifa gitti geldi. Edebiyat hem sanat günleri diyen. Yazıcılar kilgenler, şarkılar kilgenler bir eybet. Sanat ehlileri koyasın. Mesela Tinçoy'un tiyatrında bugünkünde bilmiyorum şey işimi dökme. Bizden Akçın Piskunov diyen kreşece gitti biz bari. Kamal tiyatrında da var. Benim sabah taşan Maksim Gülfanov'dan oğlu İslam Gülfanov. Bir yakışacak şişe gitti beteler uzun koyanım yok. Şuradan da şakalıp şu edebiyat sanat günlerinde de konuştuğu jivergeydi. Elbette indi kişinin kuvvet şakasılar. Anası bir tane aytığında onun kişinin şakıydı mı? Artistin bütünlüğüne kişi kup. Anın belki bir şeysi gerek. Lakin Müslüm halkı uzunun talantı hem de sahnede kuvvet edilmiyor. Bu indi direkt mağanasında. Ama gelip bir ele üçgünlükine yaklaşırız. Şu itti kıyağında tuğ bizken Marcel Bakiyev'de konakta buldum. O hazır o vakitte Tatay galimler arasından en ülken, en muhtemel galimlerden birisi, en zor galimlerden birisi. Hazır pratik gidip bizim boyunca babalarımız tarihini öğrenmeye kırıp gitti. Onlar tarihinde de kalgan bizim izler. Ne için değiller? Çünkü tercümede kıta şıkanın ayında kalgan, ne için onu faydalanması diye. Bilirsek de olanda da bir tercüme görüşünde olsa da fikir bir duran var. O sözün belki bir düzülüşü tügel verilmedi. Lakin fikir kala var. Yani Kıtay tarihinden de, Japon tarihinden de, Amerika, İndiyanlar tarihinden de alıp fakat kullanıma fenli eğlenişe getirip jiberip bular. Şu Marcel Hayernes, oğlu
Bakırovka Allah buyursa bu yıl 10. dekabrda 90 yaş tola. Allah buyursa planlamayı etip Kazandıda ülkenin yübileyin Allah buyursa Maysel abinin şu olup valiminin yübileyin üstünde de ülkeksek idi. Rahmet ihtibarınızla. Şimdi arkadaşlar konuşlar bizge olmuşlar. Rahmet fikirleriniz için. Esselamu aleyküm rahmetullahi berekatuhu deyip başlayayım hele sözümden. Min bir Müslüm yerinde basıp duram. Hele ki hürmetli Müslümeler. Min yer şarının en uzak noktasında basıp duram. Eğer yer şarının en uzak noktasında özüm için, sizin için, Tatarlar için. Şınnap da Tatar dünyasına, Tatar tiline her vakitte da özünün şişmesin ağızıp durgan, Tatarga şuşunduy zor şahıslar kittirgen izge yerde, Müslüman yerinde, Müslim yerinde basıp duran. Hürmetli Hoca Albertoa Mançı minzele özünün yetekçiler bilen her daim Müslim özünün şuşunduy yetekçileri bilen gururlanıp yaşadı. Sizge indi ağır git. Şınnap da bugünkü günde milletinin diline yüzak salganda, mekteplerimiz ne yapkanda, tiyatrlarımızda türlü halkının көңілін koytara тұрған işler bargan vakitte milletini saklap kalıda sizin ülüşünüz bizge bik gerek. Mine şuşunday yetekçiler bulgandagına, mine şuşunday zallarını tuturup, halkımızga, okuşçularımızga milletinin nege kerekligin, dilinin nege kerekligin biz anlata alabız. Mine şuşunday aramızdan gitken şahıslarımızın ziyaretlarda yatkan kabirlerinden alıp, bugünkü yaş boğunga kelip tutaşa turgan şahıslarını izlep tapıp, bugün Tatar halkına, milletine biz Müslümler, oktanışlar birge tiyişmiz. Bizning üstü bik zor burçlar tura. Biz mana işlerge tiyişmiz. Mine bizning bugünkü yılımızda, bizning miramda 20'den artık kelgen edipnin bütün uya fikri, ul yazgan eserini kim ukar? Kimge kirek bulur o? Tatar bulur mu ol degen uy bilen yaşayın. Mine biz, mine şu yerde, şu uyda bitiru üstünde işlerge tiyişmiz. Rahmet sizge. Müslim her vakitte da ediplerini zorladı. Şuna göre de onun her olgan edibi, bugün biz iske alganları da, biri de oturganları da yüzük başı. Şuna göre de onların isimleri edebiyat tarihine yazılıp bara. Rahmet sizge, muhterem Müslümiler. Şulay devam edeyim. Şul şakındağına Tatarından kıyılatı olur. Rahmet Efendi. Bagile takdim unutulup kalgan iken gafil etiniz. Mine men köpten tüvergene Bölbaşı avulunda buldum, Baltaş'ın teki Jalil Hazret Fazlı ismi avuluyum da. Aga bir kişi koyundan da kalını yap avul tayıfış aydılar. Resmi şundan mesele iftiba gittim. Onlara bizge de bu güne evet. Aga avul programları boyunca da yazıp çıkanlar. Hemen da avulda 8 programının birisi Bölbaş'ta tuğup isken kişilerine isim familyalar öncelikle. Mine Müslümler şundi bir iki avul var mıken şu iki kişi avuldaşlarının isimleri bulgan. Biz tutamızda Lermontov, Pushkin, Lenin, Tokay da eybet. Emme de ki, müneşi 50% avuldaydık bir şu altıran iken, anın işisi avuldaşlarımızın isimleri bulga teş, muhterem cemaat. O bitmine bizim avuldaşlarına mendileştirir. Kim iken de yaşlarının kumulinde kalır. Eydek şuna ihtibar ettik hele, münemizsin de yok avulanlar peyde bulup da, niye şunda Maksim Bakirov ismi bulmasına teyiş, Zayif Müminov ismi bulmasına teyiş, Zifa Basirova bunda dirilgeninde. Bizim muhterem kişilerimiz Kupşul, Nail Ayyukov. Rahmet ihtibarınızla.
Raşid. Eylekiş. Elde xatirimde Kamal Tiyatro'nda şu tübekten çıkan büyük şahidimiz, yani büyük şahidimiz değil, Hüseyin'den çıkan Zülfet Malikov'un iskalı kişisi oldu, 1-2 yıl elektrik xatirimde yalmışmasam. Ben şunda çıkıp barganda benim karşıma halk şahidi Razil Veliyev, şurada benim hatımdan çıkıp barabildi. O ete, neçesin xabil, xallerim de, metem xaller yakşı mı, pensiye çıkaç metem yamadan üylendim, hem ezekten tavuş başladı metem. Zikri başladım metem xallen kilgençe. Bu bana karattırdı da, o dedim bir akıllı, zirek kişi. Ben şu an kudasını yamadan üylengenye kule tavuşum açılgandayım dedi. Hadi mesela, bu meselkine, Zülfet abinin büyük jürün, dahi jürün başkarasın kile, ansıza xallen kilgençe, ben yazışırına, yaşatırım. Nesebet meşgul ama bu jürünün ben Köpten tügürüne 3 sentyabrda Paraştav Avlukileri deyen isimlengen festivalde o Dileşi rayonunun eski jüri avlunda buldu. Takir Yakup isimindeki festivalde katnaştım hem şu jürünü jırlap. Laureat buldum şimdi. Afiyet Rahmet. Amin kimin yazgan kurnetli kompozitörümüz Ferit Hatipov ede gittik. İmam koşullarını birge söyleriz.
Abdurrahim Halim Zülmarov. Zirahat güzel alkışlarımızla motor köşemizde devam edip sahne dasturuna Jirli medeniyetimizning yüzüp qarşı bulgan ko'p sonli konkurs festivaller laureati Müslim To'g'aylari xalq folklor ansamblida dashamiz. Oh,
Hürmetli yazışlarımız, muhterem konaklarımız, ijod şişmәгез сайыкмасын, каләмегез тотыкмасын. Әле мондый матур, җылы, безне рухи яктан байыта торган, күңелебезне үстерә торган очрашулар алда булыр дигән ышанычта калабыз. Әдәбият һәм сәнгать көннәре мөслимбездә иртәгә дә дәвам итәчәк. Без тамашачылар белән киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз. Hürmetli konaklarımız, muhterem yazışlarımız, sizне барчагызны да сәхнәгә, истәлеккә фото ясарга чакырабыз.